Әмирхан Еники. Йөрәк сере. Әним миңа ишек ачты, мин аңа күтәрелеп карамаска тырышып тизрәк үз бүлмәмә уздым. Төнлә белән мине бераз бизгәк тотты, күрәсең салкында озак йөрүдә ярамагандыр инде. Иртәнчәк әнием читләтеп кенә булса да сорашыр дип бик курккан идем, ләкин теш ялтыратып ник бер сүз әйтсен. Ана кеше кирәк чакта дәшми дә тора белә икән. Хәер, үз әнием генә түгел, аз гына сизгерлеге булган ят кеше дә ул көннәрдә миңа дәшми, кагылмый торырга тиеш иде. Мин үзем дә аңлый алмаслык гаҗәеп бер хәл кичерә идем. Менә хәзер күпме еллар узганнан соң да аны, ягъни шул чактагы хәлемне дөрес кенә әйтеп бирә алмам шикелле. Ни булды соң минем белән? Мин шушы көнгәчә әле бер кемне дә сөймәгән, бер генә егеттән дә чын мәхәббәт сүзе ишетмәгән һәм бер генә егетнең дә иренемә тимәгән 18 яшьлек кыз кинәт иргә чыгу ихтималы алдында торып калдым. Мин моны теләми идем әле. Мин моңа берничек тә әзер түгел идем, ләкин шуңа карамастан иргә чыгу хәзер котылгысыз бер нәрсә булып тоела башлады миңа. Сез инде бу нинди каршылык диярсез? Үзегез егетнең килүен, сөйләшүен, тәкъдим ясавын көттегез, ә хәзер әнә ни сөйлисез дип гаҗәпләнерсез. Бөтен бәхетсезлек тә шунда шул. Көттем, тыңладым, ә ишеткәч аңлыйсызмы? Йөрәгемдә аңа карата чын мәхәббәт хиссенең туа алмавын белдем. Менә шуннан башланды бөтен газапларым, бөтен шикләрем. Ә газапларым нидән соң? Мин аның белән мавыктым, мин аңа сокланып карый башладым. Ул мактаулы егет. Аның хакында сөйләгән сүзләр минем күңелемә кирип утырдылар. Ул төскә башка да шибәр генә егет. Һәрбер кыз аның белән янәшә булуны үзе өчен бәхеттән санаячак. Минем йөрәгемдә аңа карата зур хиснең кичкенә чаткысы бар кебек иде. Һәм якыная белә төшкәч көчәеп, ялкынланып китәргә тиеш кебек иде. Әмма мин гаеплеме соң? Көчәймәде, ул чаткы ялкынланып китә алмады, хәтта бөтенләй сүнде шикелле. Һәм бу минем өчен зур газап иде. Нәрсә сүндерде? Моның чын сәбәбен мин шул чакта гына аңлый алмадым. Шуңадыр инде мин аның турында бер туктаусыз уйлана идем. Йөргәндә дә, аудиториядә утырганда да, ашаганда эчкәндә дә ул минем хыялымнан чыкмый иде. Ә кышкы озын төннәрдә сәгатьләр буенча керфек какмыйча уйланып ята торган булдым. Үземчә аны аңларга тырыштым. Гел яхшы яклары турында гына уйларга тырышам. Тыштан гына ул шулайдыр, ә эчтән әйбәт, җылы, йомшак кешедер дип үз-үземне ышандырырга тырышам. Ул бит миңа яратуымны эштә күрсәтермен диде. Без бәхетле булырбыз диде. Кыскасы, ничек тә әлеге чаткыны йөрәгемдә кабындырып, көйрәтеп җибәрергә тырышам. Әгәр кабына калса, гүя миннән дә бәхетле кеше дөньяда булмаячак. Ләкин күпме генә үземне көчләсәм дә, көйләсәм дә, тоймый идем мин аның кабынуын. Тоймый идем. Чаткы урынына йөрәгем төбендә эреми яткан боз кисәген тоя идем. Мин әле газап утында, минем әле Нәҗипкә җавап биргәнемдә юк, җавабым әзер дә түгел, ә минекеләр дә, аныкылар да безнең эшне инде хәл ителгәнгә санап торалар. Һәр хәлдә менә тиздән хәл ителәчәк дип бик нык ышанып торалар. Егетнең кыз белән сөйләшүе аларга билгеле, кызның риза булачагына шикләнмиләр. Чөнки безнең кебек бәхетле пар килү булырга да мөмкин түгел, эзләп торасы да юк. Дөрес, кызның авызыннан риза дигән соңгы сүзе чыкканы юк, ләкин ул аны һич шиксез әйтергә тиеш. Үз бәхетен аңламаска аның башына тай типмәгән бит. Менә шундый хәлдә идем мин. Бөтен уй-хәсрәтләрем үз ичимдә. Уртаклашыр кешем юк. Булса да бу кадәр тирән серләремне әйтә алмас идем. Тик шунда тилеккә күк кебек ялгызым миңгрәүләнеп йөрим дә йөрим. Егетем көтә, әти-әнием көтә, бар да көтә. Ә мин
Селкенүдән туктаган маятник шикелле, ни ары, ни бире. Минем бу хәлемне иң элек әнием сизенде. Ана күзеннән яшеренеп буламыни. Күрәйш ул. Бәхетле кызының йөзендә нигәдер шатлык балкымый. Буйык аның йөзе, моңсу аның күзләре. Әлбәттә бу тикмәгә түгел иде. Дәшми йөрсә дә, күңеле һаман борчылган ахрысы. Ниһаять, үзе сүз башларга мәҗбүр булды. Бер кичне әнием миннән гүя булай гына сорап куйды. Зөһрә, син Нәҗипкә соңгы сүзеңне әйтмәдеңме әле? Сәер генә булып ишетелде миңа аның бу соравы. Чөнки минем бит аңа моңарчы Нәҗип белән сөйләшүемне әйткәнем юк иде. Хәер, мин гаҗәпләнеп тормадым, туры гына юк әле әйткәнем юк дидем. Алай икән. Нигә сузасың инде, кызым? Диде әнием йомшак кына. Ашыгыч түгел бит, әйтермен әле. Нигәдер минем бу турыда сөйләшәсем килмәйде. Ләкин сизәм, әнием миннән нидер ишетергә тели. Бераз дәшми торгач, ул тагын сорап куйды. Бәлкем миңа әйтерсең, кызым. Нинди уйда йөрисең соң син? Бу сорауга туп-туры җавап бирү минем өчен бик авыр иде. Өлгермәгән, әзер түгел иде әле ул. Ләкин күп уйлап тормыйча үзеннән үзе килеп чыккан гаҗәеп бер дөрестлек белән әйттем дә бирдем. Әни, бәгърем, Нәҗипне ярата алуыма ышанмыйм мин. Әнием бичара бер юлы тынып калды. Ябык иң башларын бөкрәйтеп, озак кына бер ноктага текәлеп торды. Аннары күтәрелеп тирән, моңсу, уйчан күзләре белән миңа туры карап, акрын гына сорады. Чынлап әйтәсеңме, кызым? Әйе, дидем мин башымны иеп. Ни өчен ышанмыйсың? Белмим, әнием. Юк, шулай да ни өчен? Миңа гына әйтергә ярыйдыр бит. Мин җавап бирә алмадым. Әллә ничек менә тагын бер генә сүз әйтүдә минем өчен бу минутта зур таш күтәрүдән дә авыррак иде. Әйтәсем килмәүдән дә түгел, юк, сүзем юк. Уйларым каядыр юкка чыктылар да куйдылар. Әйтерсең, фаш булудан куркып качтылар. Күзләрен миннән алмыйча көтеп торган әнием сиздеме шушы хәлемне яңадан кайтарып сорамады, тик авыр гына күрсенеп куйды да, үпкәсез нисез тыныч кына итеп әйтте. Булай булгач, кызым, ашыкмауың хәерле. Үкенечкә булмасын. Уйларга кирәк. Ничкә эш? Йөрәк эше бик ничкә эш. Әйе, көчләп булмый аны. Вакыт бирергә кирәк аңа. Иншалла, үз җае белән ачылыр ул. Ләкин бик үтенәм синнән, кызым, зинһар яхшылап уйла, һәр яклап уйла. Сүз бит киләчәк бәхетең турында бара. Безнең фикерне син беләсең инде. Безгә калса Нәҗип начар егет түгел. Мин ихтыярсыздан чыраемны сыттым. Әнием сүзен әйтеп бетермичә туктарга мәҗбүр булды. Бу сөйләшүдән соң ул гел диярлек күңелсезләнеп йөрде. Дөресен генә әйткәндә, аның хәле минекеннән дә авыррак иде. Миндә бер кайгы, аңарда мине киләсенме, әтиемне тыңласынмы, Нәҗипне уйласынмы? Аннары ул үзе минем Нәҗипкә чыгуымны тели бит. Үзенчә мине бәхетле итәсе килә, мин шуны аңламыйм. Күпме уйлар, күпме шикләр кичермидер ул шуның аркасында. Әтием мескен әниемне бик кысырклы иде шикелле. Әледән-әле алар арасында зур, кызу сүз барганлыгын мин сизенә идем. Берничә көн узгач, әнием тагын минем белән сүз башлады. Бу юлы ул миңа әтием белән сөйләшүен һәм әтинең мәсьәләгә ничек каравын әйтеп бирде. Дөресрәге, әтием үзе аңа, син ана кеше, кыз балага якынрак торасың. Сезгә үзара сөйләшү ансатрак, менә минем сүзләремне түкми, чәчми Зөһрәгә җиткер дип кушкан икән. Ул булай дигән: без көчләп бирүчеләр түгел. Зөһрә чыга икән, һич шиксез яратып чыгарга тиеш. Ләкин Зөһрә яратуны аңлыймы, аның нәрсә икәнен беләме? Ул яшь әле. Бу мәсьәләдә ялгышуы бик мөмкин. Шын ярату ул бары бер йөрәк эше генә түгел, ул акыл эше дә. Яратканда кешене кашына да, күзенә генә карап яратмыйлар. Мондый ярату балалыктан чыкмаган яшь үсмерләрдә генә була. Яратканда кешенең акылында, характерында, кем булуында, ниһаять, эшен, кәсебен дә яраталар. Буларның барысында йөрәк әллә сизә, әллә юк, менә акыл аңларга, акыл белергә тиеш. Кеше үз хисенә үзе хуҗа була ала.
Димәк, ярату хисе дә кешенең үз ихтиярында. Теләсә яратала, теләмәсә юк. Зөһрә менә шуны аңларга тиеш. Ул Нәҗипкә култыклап кинога йөртүче тәти егет итеп кенә карамаска, үзе белән бергә гомер итәчәк, тормыш корачак дусты, ире, булачак балаларының атасы итеп карарга тиеш. Әгәр шулай караса, ул Нәҗипнең яратмаслык бер җирендә тапмас. Яратыр өчен, бәхетле булып торыр өчен Нәҗиптә бүтән сыйфатлар бар. Акыл, әдәп, тәрбия, белем, дәрәҗә, яхшы һөнәр һәм бигрәк тә бик өметле матур киләчәк. Ниһаять, Зөһрә безнең сүзгә дә колак салырга тиеш. Без аның бәхете өчен тырышабыз. Без аңа караганда дөньяда күбрәк торган кешеләр. Безгә ышанырга тиеш ул. Минем соңгы сүзем шул. Тыңласа уңар, тыңламаса үзенә үпкәләр. Күрәсезме, нинди туры әйтелгән сүзләр. Ачык, бүтән бер фәлсәфә. Әгәр дә бу фәлсәфә дөрестән дә һәр кемгә ярый торган булса, һәр кемне ышандыра алса, ни яхшы булыр иде. Тормышта мәхәббәт фаҗигасе дигән нәрсә бетәр иде ул чакта. Шулай түгелме? Акылың белән үзеңә менә бу кешене ярат дип боерык бирәсең дә, шуның белән эшең дә бетә. Нинди ансат, нинди рәхәт. Әтиемнең сүзләренә каршы мин бер сүз дә әйтмәдем. Әйтә алмадым, чөнки ул сүзләр алдында мин көчсез идем. Ләкин аның фәлсәфәсе минем шикләремне таратмады. Газабымны һич киметмәде. Ни хәл итим соң? Мин бит Нәҗипне начар кеше димим. Мин бит аның яхшы якларына күз йоммыйм. Әмма ничек аңа иргә чыгарга, гомергә аныкы булырга? Ул бит менә бирегә, йөрәгемә кирип утыра алганы юк. Кушалар. Яратып була, чыгып була диләр. Әнием әтиемнең сүзләрен әйтеп бетергәч, үзеннән өстә берни дә әйтмәде, берни дә сорамады, тик бары уйла кызым дип аркамнан йомшак кына сыйпап куйды. Күземә мөлдерәмә яшьләр килде, шулай да иламадым мин. Күрәсең, язмышым белән килешә башлаган идем инде. Әйе, бу сөйләшүләрдән соң мин Нәҗип хакында тагын яхшырак итеп, җылы итеп, якынрак итеп уйларга тырыша башладым. Инде үземә үзем мин аны яраттырмын, мин аны ярата алырмын дип тукый торган булдым. Шуңа шул ярата алуыма ышану һич булмаса ышанам дигән иллюзия кирәк иде миңа. Югыйсә мин риза дигән сүзне әйтергә ничек телем әйләнер? Без еш очраша алмый идек, ул шәһәрдән 7-8 километр читтә эшкә йөри, ә мин укуларымнан бушый алмый идем. Шулай да атна сайын очрашмыйча калмыйбыз. Ул безгә килә, башта әтием, әнием белән бер ярты сәгать чамасы сөйләшеп утыра, аннан без чыгып китәбез. Ул гел бер төрле. Гадәтенчә эре горур, гәүдәсен бик туры, башын бик текә тота, иреннәре нык кысылган булыр, ни генә әйтмәсен, тавышын һич үзгәртмәс, кычкырып көлмәс, кыска итеп, үзек-үзек кенә итеп сөйләшер. Кәефе аның яхшымы, начармы белеп була торган түгел. Булай үзе миңа шактый игътибарлы, рөхсәт сорап кына култыгымнан ала, саулыгымны сораша, укуым белән кызыксына, кинога мазарга илтсә, буфетка алып керә, пирожный яки яхшы конфетлар белән сыйлый. Ул үзе дә тәмле-томлыны ярата торган иде. Тәмәке тартмыйды, тәмәке урынына кисәсендә ирис конфетлары йөртә иде. Шулай итеп, айдан артык вакыт үтеп китте. Без һаман йөрибез. Йөргән сайын без кешеләр күзенә генә түгел, ничектер үз-үзебезгә дә вәгъдәләшкән кыз белән егет шикелле булып күренәбез. Минем исә һаман әле соңгы сүземне әйтә алганым юк. Ахырда бу хәл аны борчый башлады булса кирәк. Бер кичне ул миңа ярым шаярту белән: "Зөһрә, мин бит сезнең приговорыгызны көтәм. Әллә оныттыгызмы?" диде. "Юк, онытканым юк" дидем мин. "Алайса нигә сузасыз? В чем дело?" Җавабым әзер түгел. Ул бик гаҗәпләнеп иң башларын җыерды һәм "Странно" дип куйды. Йөзе аның караңгыланып китте. Иреннәрен тагын да кыса төшеп, шактый вакыт сүзсез калып торды. Үз теләгенә җиңел ирешеп өйрәнгән кеше өчен бу минем бу хәтле сузуым белән килешүе чыннан да авыр иде ахрысы.
Шул ук вакытта мине ихтыярсызларга да ярамый. Менә бит ул ничек. Мин хәтта аны бер мәлгә кызганып та куйган кебек булдым. Аннары ул иң башларын җыерып, җитди итеп, ләкин тавышын ничек тә йомшартырга тырышып миңа болай диде. Зөһрә, дорогая, сез мине газапламагыз. Мин билгесез положениедә булуны яратмыйм. Это очень тяжело. Не әйтсәгез дә, тиз арада окончательно үзеп әйтегез. Прошу. Ярыймы? Мин ярый дип вәгъдә бирдем. Шуннан соң мин үзем дә уйлана башладым. Чынлап та нигә мин сузам? Нигә кешене зарыктырып көтәм? Барыбер әйтмичә котылып булмый бит инде. Ничаклы тизрәк булса, шул чаклы хәерлерәк булмасмы? Бәлкем барысы да ачыкланыр, бәлкем бу шик газаплар баштан китәр. Тәвәккәлләргә кирәк, тәвәккәлләргә кирәк. Икенең берсен әйтергә кирәк. Тик кайсын? Кайсынсың, Ходаем? Сез инде минем җавабымны алдан ук сизенеп торасыздыр. Мин аңа җавап бирдем. Уңай җавап бирдем мин. Ризамын дидем. Тик ашыктырмавын үтендем. Зөһрә ханым сүзеннән туктады, күңеле тулып бугазына тиер килде шикелле, ефәк кулъяулыгын алып, иреннәренә китерде һәм шул хәлдә озак кына тынып утырды. Дымлы зәңгәр күзләре аның каядыр еракка төбәлгән иде. Һәм йомды исә яшьләре мөлдерәп агып төшәр төсле иде. Бу минутта аңа ни дә булса әйтүнең кирәксезлеген сизеп, мин дәшмәскә, туры карамаска тырышып утырдым. Ниһаять Зөһрә ханым телгә килеп, хәлсез акрын гына тавыш белән: "Сез гафу итегез", диде. Арыдым ахырсы мин. Кайтыйк. Калганын бүтән вакытта сөйләрмен инде. Мин бер сүз әйтмичә бары: "Әйдәгез", дип аны кулыннан йомшак кына тотып торгыздым. Шул чакта башын күкрәгемә кысып, чәчләреннән сөеп аны юатасым килде, кызганыч иде ул миңа. Кайтып Зөһрә ханымны санаторийга кертеп җибәргәч, мин кире борылып, буш аллеялар буйлап киттем. Йокысызлык изе. Менә шулай арыганчы бер йөреп кайтмасам, күземне йома да алмыйм. Күбрәк утлар сүнгән юлларда йөрим. Кара бәрхеттәй төн. Кайдадыр таулар. Кайдадыр диңгез. Күктә ерак йолдызлар. Бүтән галәмендә кеше язмышында һич кайгысы булмаган ваемсыз тирән тынлык һәм тынычлык. Мин бер үзлексез аның турында уйланам. Һич тынычлана алмыйча, үземне кая куярга белмичә уйланам. Вәгъдә биргән, риза булган, чын яратусыз, бергә кушылуны зарур иткән, бәхетле иткән чын мәхәббәттән тыш. Беләм бит мин соңыннан ни буласын. Мин үзем дә заманында шулайрак өйләнгән идем. Дөрес, берәү дә кыстамастан. Яңа институт бетергән врач кызга югары белемле дип, профессиясе яхшы дип, ата-анасы да шәп кешеләр дип өйләнгән идем. Барысы да бар иде. Тик кичкенә бер әйбер, чын мәхәббәт кенә юк иде. Әнә шул тышкы сыйфатлардан күзем томаланды. Шулар белән исерүемне ярату бу дип алдандым. Нәтиҗәдә мин гомерлек үкенеш, гомер буена чын мәхәббәткә сусап, эчтән сызып яшәү. Моңардан да зур бәхетсезлек булырга мөмкинме? Беләсезме, искиткеч бер ачыклык белән мин Зөһрәнең нәкъ 18-19 яшьлек кыз чагын күрәм. Күрүгенә түгел, мин аны хис итәм. Һәр карашын, һәр сүзен аңлап торам. Әйтерсең, бу минем үз яшьлегем, яшьлегемә кайтуым. Белсәгез иде, нинди шомландырырлык дәрәҗәдә рәхәт, баш югалтырлык дәрәҗәдә татлы икән ул яшьлеккә кайту. Бик күптән берничә шагыйрь йөгереп уйныйсым, ятып елыйсым килә дип язган иде. Нәкъ менә шуның шикелле.
сөйінішіңнен құтырып тилерердей, алдануыңнан үксіп елардай боласың. 8-ші бөлік. Икенші күнні біз тауға менә алмадық. Түшкі аш вақытында шырашқаш, Зөһрә ханым башым ауырта, кәйфім юк дип зарланып тұрды. Иреннәре ағарған, күз төпләре уйылған, үзе күңелсез бұйық иде. Мин билгеле, аңа кәйфе яхшырганчы бер каяда чыгып йөрмәскә киңәш бирдем. Үзем инде аның белән чырашуны сабырсызланып көтә башладым. Ахырсы сагынып та өлгердем. Аннары үзелеп калган хикәянең дәвамын тизрәк ишетәсем килә иде. Моңарчы сөйләгәннәрен искә төшергәч, җанны борчыган сораулар туды. Шул яратмаган егетенә ул чыкканмы, юкмы? Хәзер картым дигәне кем? Әгәр Нәҗип булса, телефон белән сөйләшкәннән соң аның йөзенә, күзләренә чыккан куанычны ничек аңларга? Яратмыйча чыгып та шулай бәхетле булып китәргә мөмкин микәнни? Бу соңгы сорауның дөрес җавабын табу минем өчен аеруча әһәмиятле иде. Тагын бер көннән кич кырын без яңадан үзебезнең карт имән төбенә киттек. Тауны ашыкмыйча гына менеп, бераз хәл алгач, Зөһрә ханым сүзен әкрен генә булай дип башлады. Мин сездән бер нәрсәне аңлавыгызны үтенер идем. Моңарчы сөйләгәннәремдә, менә хәзер сөйләргә җыенганымда, минем үземне аклау, бүтәннәрне гаепләү өчен түгел, һич юк. Мин башымнан кичкәннәрне нәкъ булганча, берни яшәрмичә, берни арттырмыйча сөйләшергә тырыштым. Ләкин моңарчы чәчәкләре генә иде әле. Хәзер исә җимешләре башлана. Минем дөрес итеп кенә түгел, ачыктан-ачык туры итеп тә сөйлисем килә. Сез ят кеше, ир кеше, шуңа күрә миңа кайбер нәрсәләрне сөйләүе бик кыен булачак, ләкин сез мине гаеп итмәссез дип ышанам. Тыныч булыгыз, Зөһрә ханым. Һич шикләнмәгез ул хакта, дидем мин, агаларча юатып. Ул ак күңленең сыртын маңгайына куеп аз гына уйланып торды, аннары кулын алды, башын күтәрә төште. Әйе, менә шулай, диде ул ничектер ботырайган төсле булып. Мин Нәҗипкә чыгарга ризалык бирдем. Яшерен бер өмет белән эшләдем мин моны. Ризалык биргәч, үземне аныкы дип саный башлагач, бәлки ул миңа якын булып китәр, бәлкем акрынлап яратып китәрмен дип уйладым. Халыкта мәхәббәт туйдан соң килә дигән сүз бар бит. Шуның шикелле араны вәгъдә белән беркеткәч, аннан бергә тора башлагач, ул үзеннән үзе иң якын, иң кадерле кеше булып китәр дип ышанасым килде. Әтием әйткәнчә, мәхәббәтне теләү юлы белән генә бар итмәкче булдым. Башта ул шулайрак булыр кебек тә тоелды. Мин күңелемә һаман бер уйны. Мин аныкы дигән уйны беркетергә тырыштым. Мин үземне тәнем, җаным белән чыннан да аныкы итеп хис итәргә теләдем. Минем йөрәгем гүя аңа ачылып тора иде. Ул да беренче көннән үк миңа үзенеке итеп карый башлады. Әйе, вәгъдә биргәннән соң икенче очрашуда ул мине беренче тапкыр кочаклап үпте. Мин кулларым белән аның күкрәгенә ныграк терәлсәм дә, каршылык күрсәтмәдем. Яшерә алмыйм, шул чакта минем кыз йөрәгем моңарчы татымаган бер кайнар ләззәттән эрегән кебек булды. Ничектер менә кинәт кенә ул миңа бик якын булып китте. Инде минем күкрәгенә башымны салып, аңа сыйнасым гына калды шикелле. Әгәр ул һаман шулай гади якын, җылы йомшак була белсә иде, ихтимал миндәге бу үрелеп, омтылып тору вакытлы гына булып калмас иде, ихтимал чын, тирән ярату хисенә әйләнеп китә алыр иде. Әмма юк шул. Кешесе ул түгел икән. Үрә баскан калыбыннан чыкмады. Сизмәде, күрмәде. Мин хәзер дә торып гаҗәпләнәм. Ничек итеп 26 яшьлек егет шул кадәр салкын канлы, картайган йөрәкле, тәмам утырып, ныгып җиткән кеше була алды икән. Ник бер яшьлек ялкыны, яшьлек юләрлеге, яшьләрчә ышыну, сөенү, шаяру, көлү аңарда булсынчы. Акыл, исәп, бәхәссез хакыйкать, мәңге үзгәрмәс кагыйдә, менә аның
утыртып куйган маяклары. Шул маяклар уртасыннан чыгу юк. Чыкты исә, ул тумана сукыр шикелле юлдан язарга тиеш. Сүз таба алмыйм. Шуңа күрә русчалатып әйтәм. Баштан ук ул үзен миңа карата покровитель итеп куйды. Мин шундый берни белмәгән бала инде. Ул менә минем һәр адамымны күзәтеп һәм төзәтеп кенә торырга тиеш. Еш кына ул миңа: "Зөһрә, син белмисең. Зөһрә, син мине тыңла. Не будь наивный, не будь смешной", дип әйтергә ярата торган иде. Озак та үтми, ул үзенең өстенлеген күрсәтүдә шул дәрәҗәгә барып җитте ки, миңа хәтта әти-әнием алдында шелтә ясый торган булды. Әгәр минем кисезләнеп әнием белән бераз гына сүзгә килүемне ишетеп алса, ул карт учительдәй башын чайкап: "Ай-ай, разве әнигә каршы сүз әйтергә ярый? Нехорошо, нехорошо. Син сурларны тыңларга обязаны", диде. Аптырый идем. Гаҗәпләнә идем мин моңа. Ачуыма чыдый алмыйча, "Тыгылма син", дип кычкырасым килә иде. Икәү генә калгач, ичимнән ачынып аңа: "Син, дустым, үзеңә кагылмаганны күрмә. Менә миңа кара, мине күр. Миңа елмай. Назлап бер үп ичмасам", дип әйтәсем килә иде. Бу дигәннән ят булса да әйтим, ул моңа да алай юмарт түгел иде. Йөргәннән соң аерылышкан чакта салкынча тыгыз иреннәре белән бер суырып үбә дә шуның белән тәмам. Әле яңа сүз куешкан иң бәхетле чакларда сөю иркәләүгә булай саран булган кеше өйләнгәч үзен ничек тотар? Санап кына үпмәсме? Һәр үбүен бүләк итү дип санамасмы? Зинһар, сез мине ялгыш аңлый күрмәгез, бу минем үзем бик теләүдән әйткән сүзләрем түгел. Беләсезме, ул бит миннән бер тапкырда "Яратасыңмы мине?" дип сорамады. Шуңадыр инде менә ихтыярсыздан күңелемә ул мине җаны, йөрәге бар кеше итеп күрә белмидер, үзе теләгән чакта файдаланырга мөмкин булган бер әйбер итеп кенә миңа карыйдыр дигән уй килә иде. Шип чирканып китә торган идем мин андый чакларда. Тизрәк үземнән ул уйны куарга тырыша идем. Ләкин нишлисең? Күңел бит. Ниләр генә килеп китми аңар. Инде минем авыздан вәгъдә чыккангач, Нәҗип безнең өйгә иң кадерле кеше булып йөри башлады. Ак җәймә җәеп кенә каршы алмыйлар иде аны. Бирәктә әтием аның алдында бишкә бөгелә иде. Хәер, минем үземә карата да Нәҗипнең әти-әниләре тарафыннан шундый ук гаҗәп яхшы, якын мөнәсәбәт иде. Айруча бер җылылык белән алар миңа "Киленебез түгел, кызыбыз булырсың" дип кенә торалар иде. Әле туйны уйлаган да юк. Нәҗипнең әтисе Мутахар абзый миңа бармак бите хәтле генә 6 сәгать бүләк итеп бирде. Бу олы таза кешенең сүзсез генә тирәнтен кызы кебек итеп яратуы минем йөрәгемә төшә торган иде. Нинди генә хөрмәт күрсәтсәм дә аз булыр кебек һәм миңа баглаган өметләренең җимерелү ихтималын уйласам, үземне аның алдында шиксез гаепле итеп тоя башлый идем. Кыскасы, ике якта бик бәхетлеләр, безгә дә ихлас күңелләреннән бәхет телиләр. Хәер, безнең бәхетле булачагыбызга шикләнмиләр дә. Тик мин генә ачыла алмыйм. Мин генә тынычлана алмыйм. Төрле газаплы шикләрдән котыла алмыйм. Тагын иң куркытканы шул, әлеге вакыйда биргәч, аны якын итеп хис итә башлармын, ярата башлармын дигән өметем бер дә вөҗүткә ашмас төсле. Бетәр, сүнәр төсле. Соң нәрсәсе белән ул миңа ошамый? Мине үзеннән этәреп, биздереп тора иде. Әгәр мин аның салкын тәкәббер булуы, чамасыз минлеге, шуның аркасында мине кешечә җылы, матур итеп ярата белмәве дип әйтсәм, бу гына аз. Бу гына җавап була алмый. Бу кадәрсен мин башта ук белдем. Белеп кабул итәргә тырыштым. Менә аның
Төп кешелек сыйфаты нидән гыйбарәт? Шуны аңлыйсым, шуны тотып аласым килә. Чөнки шунсыз тынычлана алмам кебек. Чөнки бу мактаулы кешенең үзәгендә ниндидер миңа ят нәрсә бар кебек. Нәрсә соң ул? Мәсәлән, аның үз алдына ап-ачык итеп куйган максаты бар. Ул зур кеше, дәрәҗәле, исемле кеше булырга тиеш. Моңа ирешү юлында бик ачык сызып куйган. Башта ул үз заводында күтәрелергә, ничек кенә булса да заводның җитәкчеләреннән берсе, я баш инженеры, я баш конструктор булырга тиеш. Аннан инде ул киң юлга чыгачак һәм бәлкем Мәскәүнең үзенә дә барып җитәчәк. Нәҗип моны миңа һич яшермичә туп-туры сөйли иде. Һәм игътибар итегез, шул теләкләренә ирешәчәгенә һич кенә дә бер шикләнми иде. Аның бу кадәр үз-үзенә нык ышануына, максатын бу кадәр ачык куеп, шуңа салкын исәп белән тайпылмыйча бара белүенә мин шаккатып гаҗәпләнә идем. Нинди көч, нинди ихтыяр аңарда, нинди нык кеше ул дип, чын-чыннан аңа соклана идем. Беләсез инде, бездә бит андый биеккә омтылган кешеләр һәр вакытта мактала торганнар иде. Әйе, соклана идем, баш ияргә әзер идем. Әмма күңелем ятмый иде. Чөнки еш кына ул миңа шул максатларына ирешер өчен теләсә нинди әшәклеккә барыр, теләсә кемне таптап узар төсле булып күренә иде. Шундый чакларда аңардан тәмам җаным бизеп, хәтәр бер кешедән котыласым килгәндәй, тизрәк үзеннән качасым килеп китә иде. Әйтегез инде, фаҗига түгелме бу минем өчен? Я, нинди мәхәббәт турында сүз булырга мөмкин? Я Раббым. Кинәт Зөһрә ханым ике куллап йөзен каплады. Мин курка калдым. Зөһрә ханым, ни булды сезгә? Куегыз, кирәкми. Борчылмагыз бу хәтле. Үткән иш инде ул. Зөһрә ханым бераз дәшми торганнан соң йөзен ачты. Башын читкә борып, тирән генә сулап куйды. Әйе, үтте алар, диде ул акрын гына. Ләкин күрәсез, ул чактагы газапларым һаман әле йөрәктән чыгып бетмәгән икән. Хәерле булсын. Вакыт күпме соң инде? Мин сәгатькә карап алдым. 10 ярты. Бераз утырырга була икән әле. Әгәр арымаган булсагыз, сөйләп бетерергә кирәк иш. Әйе, менә шул инде. Яшь кенә булсам да, мин аның кем икәнлеген дөрес сизенгәнмен. Йөрәгем белән дим. Әйе, безгә ят, ялган кеше иде ул. Чөнки аның эчендә үзе, үз мәнфәгате турында исәп курудан башка бүтән бер нәрсә дә юк иде. Туймадым мин аны. Ләкин ул чакта әле мин Нәҗипнең кем икәнлеген акылым белән ачык аңлап, телем белән дөрес итеп әйтеп бирә алудан ерак идем. Бик катлаулы, авыр мәсьәлә иде ул минем тәҗрибәсез башым өчен. Ә менә хәзер әйтеп бирә алам. Хәер, сезгә булай да ачыктыр инде. Аның кем булуы шулаймы? Сез аны карьерист иде димәкче буласызмы? Әйе, нәкъ үзе. Бик дөрес әйттегез. Карьерист иде. Биткәнче карьерист иде. Тик кызганыч, шул чакта мин аның чын йөзен менә булай дөрес итеп билгели белмәгәнмен. Заманга бик оста яраклашкан акыллы карьерист иде шул. Кытычкыч кеше. Менә хәзер хәтерлим, хәзер төшенәм. Сөйләшкәндә ул еш кына кызыл сүзләр кыстырып җибәрергә ярата иде. Үзенең политикадан хәбәрдар булуын күрсәтергә ярата иде. Бигрәк тә әтием белән сөйләшеп утырган чакларда ул политиканы белүе белән ялтырарга тырыша иде. Ә мине ышанасызмы? Аполитичный булуда гаепле иде. Билләһи әгәр. Син, Зөһрә, политикадан отстаешь, ди торган иде ул миңа. Караны дигән төсле итеп. Мин хәтта курка калайдым. Соң дөрестән дә политика турында алай бик уйламый идем шул. Бар борчылганым
ялган сөйләмим дә, берәүгә дә зарарым тимәсен дә, кеше күзенә начар күренмим. Һәр җаниясен кызгана торган, һәр кемгә бәхет тили торган чагым иде минем. Калганы турында ничектер уйлый белми идем. Дөресен әйтә иде ул миңа. Син, Зөһрә, берни белмисең, син бик наивныйсың. Белмәгәнмендер шул. Әмма йөрәгем дөрес сизенгән. Йөрәгем алдамаган мине. Инде нишләргә миңа? Чигенергә, вәгъдәмне кире алыргамы? Мөмкинме бу? Әйтергә генә ансат бит ул. Вәгъдәне кире алу. Күпме җәнҗал кубачак, күпме авыр сүз ишетергә туры киләчәк. Нәҗип миңа ничек карар? Аның әти-әниләре? Менә сиңа мактаулы кыз Зөһрә туташ димәсләрме? Моның кебек игелексез нәрсәнең булганнан булмавы яхшы димәсләрме? Нәҗип инде минем дәлилләремне тыңларга да теләмәячәк. Бары кашларын җимереп нәфрәт белән клятва преступница дип кенә әйтәчәк. Ул моның кебек зур сүзләрне гәрчә дөреслеккә һич туры килмәсә дә әйтергә бик ярата иде. Аннан инде тора-бара минем күңелемә ихтыярсыздан гаҗәеп бер теләк килә башлады. Хай, мин әйтәм, берәр сәбәп чыксын иде дә, без өйләнешә алмый калсак иде. Ләкин нинди генә сәбәп чыгарга мөмкин? Нәҗип миңа үзенең тәкъдимен 41-нче елның февраль башларында ясады. Мин вәгъдәне аңа март урталарында бирдем һәм менә минем иң авыр газапка дучар булып йөргән чагымда кинәт сугыш башланды. Әйе, сугыш. Зөһрә ханым үзе генә ишеткән ниндидер бер өнгә колак салгандай, башын кырынайтып, йомыла язган күзләрен югарыга төбәп, бер мәлгә тынып калды. Тирә-юньдә җылы якларда гына була торган искиткеч бер тирән тынлык иде. Бу тынлыкта сугыш дигән сүз урынсыз кебек, мәгънәсе юк кебек. Аны ничектер тоеп та, аңлап та булмый кебек. Зөһрә ханым исә галәмне иркәләп җылы кочагына алган шушы юаш, хәвефсез тынлык аша гүя узып киткән сугышның ерактагы дәһшәтле гөрелтүсен тыңлый иде. Мин сизеп торам. Сугыш аның язмышында гаять зур роль уйнаган булырга тиеш. Һәм дәшергә, кыймылдарга куркып аның сүз башлавын көтәм. Менә ул кузгалып куйды, кул сырты белән маңгайын сыпырып алды. Кичерегез, диде ул тулчыккан тавыш белән. Мин бик тәфсилләп тормам инде, арыдым. Сезне дә арыттым бугай. Сугыш турында бит күпме генә сөйләсәң дә сүз бетәчәк түгел. Үзегез дә күреп үткәргәнсез инде аны. Шуңа күрә артык җәелмичә, ниләр булганын гына әйтәсем килә. Әйе, сугышның беренче көннәреннән үк мин курку катыш өметләнү белән Нәҗипне армиягә алырлар дип көттем. Ул үзе дә бик куркып, борчылып йөрде. Никадәр үзен яшерен, нык тутарга өйрәнгән кеше булмасын, аның шул куркуы йөзенә үк бәреп чыкты. Бөтенләй сөреме кыйлып, агарып калды бу. Хәтта бер ара мине онытып та торды. Атна-ун көнме безгә аяк басмады. Әйе, баш кайгысы аның өчен бөтен нәрсәдән дә өстенрәк иде. Аннан ул үлем җәзасыннан кутылган кешедәй безгә балкып килеп керде. Егетемә бронь биргәннәр. Ул заводта калачак. Заводлары беренче атналардан ук корал эшләүгә күчте. Нәҗип баш аягы белән эшкә чумды. Кайбер көннәрне тәүлекләп заводтан кайтмас булды. Эш дигәндә ул үзен аямый торган кеше иде. Эшли белә торган кеше иде. Сугыш аның кебек көчле, энергиялы кешеләрне айруча тиз үстереп җибәрде. Шул елның күзендә үк аны заводның баш инженеры итеп куйдылар. Шулай бит ул. Берәү үлә, берәү көн күрә дигәндәй, кайчан кеше үзе дә сизмәстән кинәт кенә максатына ирешеп куя. Хәер, моны Нәҗипне яманлап әйтүем түгел, ул булмаса, аның урынына бүтән кеше килер иде. Нәҗип
үз урынында иде. Һич шиксез ул монда, заводта файдалырак иде. Сугыш башланып, бер айда үтмәде, безнең институтны госпиталь иттеләр. Августта инде институтның ябылуы билгеле булды. Студентларның күбесе фронтка китте, кызларны төрле җирләргә, госпитальләргә, фабрика-заводларга урнаштыра башладылар. Мин шул чакта тоттым да кыска сроклы элемтәчеләр курсына язылдым. Хәтерлисезме, сез миннән характерыгызны билгелим дигән булып профессиямны сораган идегез. Минем элемтәче булып китүем менә шуннан башланды инде. Тик сугыштан соң миңа аның институтын да бетерергә туры килде. Әйе, мин ул курсларга яшерен бер өмет белән язылдым. Чөнки курсларны бетергәч, безне фронтка җибәрергә тиешләр иде. Әтиләрем минем бу эшемне белгәч, бик курыктылар һәм мине бик каты шелтәләделәр. Мин инде көч хәл белән, мондый вакытта тик ятып булмый бит, иптәшләремнән уят дип ничек тә акланган булдым. Нәҗипнең дә билгеле кәефе бик кырылган иде. Шулай да ул миңа каты бәрелүдән тыелды, белә, вакыты андый түгел. Тик гадәтенчә минем баш очымнан каядыр читкә карап, «Конечно, понимаю», диде. «Ну, мин сине үзебезнең заводка устроить иткән булыр идем». «Причем яхшы эшкә?» «Белмәдем шул», дигән булдым мин бер катылык белән. Миңа ничек тә пси булып кына артык шик-шөбһә кузгатмыйча курсларга йөрергә кирәк иде. Ләкин Нәҗип нидер сизенде булса кирәк. Узакта үтми, бу минем алга бик җитди итеп, тизрәк өйләнешеп тора башлау мәсьәләсен китереп куйды. Таләбе бик нык моның. Күрәм, ике якта ашыктырырга киңәш биргәннәр булырга тиеш. Минем хәл тагын читенләшеп китте. Нишләргә? Туп-туры баш тартырга көчем җитми, вакытым бар. Риза булырга? Юк. Мөмкин түгел. Мин бит яшерен өмет белән йөрим. Ярыймысың? Мондый хәлдә минем Нәҗипкә каршы әйтерлек бердән-бер дәлилем ул да булса сугыш үзе иде. 41-нче елның көзе нинди шомлы вакыт иде бит ул. Нәҗип, үзең дә беләсең ич хәлләрне, дидем. Хәзер тора башлауның ни кызыгы да, ни яме бар. Сабыр итик. Бу куркыныч вакыт үтеп китсен, өлгерербез. Нәҗип сабырсызланып, шуңа күрә бөтенләй русчалап миңа каршы төште. Дорогая, нельзя быть паникером. Да, положение тревожное, но жизнь продолжается. Кешеләр өйләнәләр дә, туалар да, үләләр дә. Потом учти, мине заводтан бер кая җибәрмиләр. Я тут буду воевать. Если серьезно говорить, син именно хәзер миңа чыгарга тиешсең. Мой тыл — это моя семья, а без крепкого, надежного тыла нельзя успешно воевать. Понимаешь, Зорочка? Аңлыйм, ләкин бит. Ну что ләкин бит? Сиңа шул минем хатын булуым гына кирәкмени инде? Нәҗип минем беләгемнән каты гына кысып үзенә тартып куйды. Да, именно шулай. Разве плохо? Белмим тагын, дидем мин салкын гына, ләкин сиңа тыл булыр өчен генә иргә чыгуны аңламыйм мин. Синеңчә шул гынамы инде минем тормыштагы урыным? Бигрәк тә хәзерге кебек кытычкыч авыр бер вакытта. Ах, вон как, диде ул башын чиеп. Патриотизм, долг перед родиной и так далее. Похвально. Что ж, синең дә фронтка китәсең киләмени? Көлмә, Нәҗип, дидем мин, ничендер кинәт күземә килгән яшьләрне чактыеп. Җибәрсәләр, һич шиксез китәр идем. Что син, дорогая, көләргә уйлаганым да юк, диде ул ашыгып. Сизеп алды ахрысы болай санламыйча сөйләшергә ярамаганны. Ныграк елыша төшеп һәм моңарчы һич булмаган рәвештә юмалап сөйләргә кереште. Зөһрә, акыллым, син беләсең, ни? Родина ничек әле? Ватан. Әйе, ватан минем өчен дә бик кыйбат. Ватан өчен мин бөтен жертвага әзер. Даже сине миннән айырып җибәрсәләр дә, кажется, сүз әйтмәс идем. Но, дорогая, пойми, ватан алдындагы святой ниебезне, бурычыбызны без монда да үти алабыз бит. Менә мин передовойдагы солдат шикелле заводта эшлим.
Теләсәң син дә эшләрсең, бергә эшләрбез, и это будет выполнением нашего патриотического долга перед Родиной. Но главный вот в чем, дорогая, син бит миңа сүз бирдең, сүз. Шулай булгач, эш нидә, сүздә тору, это же святая обязанность, не так ли? А хәзер, по-моему, вакыт җитте. Безгә бергә тора башларга кирәк. Моны мин генә түгел, синең әтияниең дә, минекеләр дә бик телиләр. Без барыбыз да синең соңгы сүзеңне көтәбез. Зорочка, милая моя, надо с этим считаться. Кыскасы, мин Нәҗиптән курслар беткәнче генә сабыр итеп торуын сорадым, ә курслар 1 айдан бетәргә тиеш иде. Ул ни сәбәптәндер җиңел генә риза булды. Әмма шулай да мин никадәр бер катлы юләр булганмын. Янәсе мыштым гына укып йөрим дә, бетергәч көннәрдән бер көнне фронтка китеп барам инде. Ә Нәҗип тә, әтиянием дә чарасыздан килешеп, хәерле булсын, исән сау йөреп кайт дип, мине затып калалар инде. Бүре дә тук, сарык та бөтен. Курсларны бетергәч, мине тоттылар да әйбәтләп кенә үзебезнең шәһәр телеграфына эшкә җибәрделәр. Нигә фронтка түгел дигәч, курслар начальнигы: "Сезнең хәзергә анда кирәгегез юк. Биредә резервта булырсыз", диде. Соңыннан белдем, бу турыдан-туры әтием тырышлыгы белән эшләнгән икән. Үземә бу хакта ник бер сүз әйтсеннәр. Астан гына әнә шулай эшләделәр дә куйдылар. Күрәсең, язмышка буйсынудан башка бүтән чара калмады. Шулай уйлый башладым мин. Адашкан кеше төсле тәмам аптырап йөдәп беткәннән соң. Гаҗәпләнмәгез, тик дөрес аңларга тырышыгыз мине. Вәгъдә бирелгән, егетем көтеп йөри, әти-әнием ышанып тора, хәтта әнә шул сугыш үзе дә мине тизрәк бер карарга килергә ашыктыра кебек. Чыннан да бик төпченеп, нечкәләп тора торган чакмыни. Бик кичерәеп калды бит хәзер андый шәхси мәсьәләләр. Чын ярату хис итмим икән. Күңелем тартмый икән. Нишлим соң инде? Аның каравы, ул мине ярата. Һич шиксез яратачак. Мин моңа ышанам. Андый кеше хатын кадерен белергә тиештер дип уйлыйм. Аңа бит ныклы тыл кирәк. Кеше яшьтән үк мин ялган белән ирексезләүне күтәрә алмыйдым. Әмма хәзер мин шундый бер хәлгә куелган идем ки, ихтыярсыздан әнә шулай үземне алдарга, үземне ирексезләргә мәҗбүр булдым. Озын сүзнең кыскасы, без яңа ел башыннан бергә тора башларга булдык. Вакытның бик авыр хәлләрнең мөшкел чагы булуга карамастан, безнекеләр туйсыма кичкенә генә бер мәҗлес үткәрергә булдылар. Шуңа хәзерлек башланды. Әтием аннан-моннан табып, азык-төлек ташырга тотынды. Әнием минем кирәк яракларымны барларга кереште. Нәҗипләр ягы да безнең туйга хәзерләнәләр иде. Әмма ләкин туйны күрү берәүгә дә насыйп булмады. Әйе, чынлап әйтәм, була алмыйча калды ул безнең туй. Нигә бу хәтле миңа гаҗәпләнеп карыйсыз? Сабыр итегез, хәзер барысын да белерсез. Башын сөйләгәч, ахырын яшереп булмас инде. Нигә гаҗәпләнеп карыйсыз дiyung? Әйе, гаҗәпләнеп карыйм. Гаҗәпләнмичә мөмкин түгел. Күпме шик газаплардан, каршы торулардан соң, яратмаганын белә торып, үзен көчле Зөһрә ханым ниһаять Нәҗип белән кушылырга риза була. Шул ук вакытта туйыбыз булмыйча калды ди. Ничек аңларга моны? Әгәр теге вакытта мин үземнең хәлне сөйләп биргән булсам, ул да бик гаҗәпләнер иде. Яратмыйча торып, ничек өйләндегез соң дияр иде. Ә бит безнең эш катлаулырак булды. Без үзебезне дә, бер-беребезне дә алдаган идек ул вакытта. Юк, мәхәббәтне бар дип белдек. Дөресрәге, яшьлек дәрте белән кабынган вакытлы мавыгуны без мәхәббәт дип уйладык. Менә нәрсә безне төзәтә алмаслык зур хата ясарга мәҗбүр итте. Аның, ягъни чын мәхәббәтнең асылда юклыгын без соңыннан тора бара, айлар, еллар үткәч кенә белдек. Анда да әле мәхәббәтнең юклыгын иqrar итәргә көчебез җитмичә, эчтән генә күпме газап кичереп, һаман яши бирдек.
Тик иллюзия иртәме соңмы барыбер төтен кебек тарала ул. Менә таралды. Хәзер мәсьәлә ачык. Без ялгыш кушылганбыз. Әмма моны аңлаудан эш узгач ни хәер? Төзәтә алмаслык хата дидем. Белмим, Зөһрә ханым үзенең хатасын соңыннан төзәтә алгандырмы, юкмы, әмма күпләр, бик күпләр ялгыш өйләнешүне төзәтә алмыйча гомерләре буе газап чиңеп, күңелсез итеп, ямьсез итеп яшәргә мәҗбүр булалар. Өйләнешү бит ул ике кешенең язмышын бергә түйенләп бәйләү дигән сүз. Бу түйен торган сайын ныграк тартыла һәм шияләнә бара. Теш белән дә шишеп булмый башлый аны. Бигрәк тә түйенгә балаларның да язмыш җепләре кирип чуалганнан соң. Шул ук вакытта кеше чын мәхәббәтне теләүдән, сагынудан, өмет итүдән туктый алмый, иң тыйнак, иң тәкъва кеше өчен бу шулай. Я. Фаҗига түгелме бу? Димәк, хатаны ясамаска кирәк. Ясамаска. Бары ир белән хатынны тиң иткән, дус иткән, җаннарын җанга бәйләгән, сүрелми бетми торган мәхәббәтнең булуына ышанган хәлдә генә кушылырга, гаилә корырга ярый. Шунсыз гомерлек үкенеч. Зөһрә ханымның күрәләтә торып, хата адым ясарга җыенуы әлбәттә мине гаҗәпләндерде. Ләкин ул безнең туй булмыйча калды диде. Башын силәгәч, ахырын яшереп булмас инде диде. Моны ничек аңларга? Тагын ниләр булган? Гаять кызыклы иде бу. Зөһрә ханым нечкә кашларын җыерып, иреннәрен кысып беравык тынып торды. Аннары ныклы карарга килгәндәй, башын текә генә күтәреп, яңадан сүзен башлады. Тавышы да аның ныгый төшкән кебек булды. Әйе, сөйләми булмас, диде ул кабатлап. Беләсезме, кай вакытта очраклы гына бер сәбәп кешенең язмышын шундый үзгәртеп җибәрә менә. Яңадан иске хәленә кайтуны ул инде уйлый да алмый. Хәер, ни өчен мин моны баштан ук акланып куярга теләгәндәй әйтеп торам? Минем эшем бары ни булганын яшермичә дөрес итеп сөйләү генә ич. Шулай түгелме? Хөкем итү анысы инде сезнең эш. Менә шулай. Әйткәнемчә, безнең туй 42нче елның башында булырга тиеш иде. 41нче елның ахырында менә нәрсә булды. 5 декабрьдә Конституция көнендә Нәҗипләр заводы культура сараенда бер кичә үткәрмәкче иде. Зур завод, бай завод. Шунлыктан авыр вакыт дип тормыйча искечә бер бәйрәм итеп алырга булганнар. Нәҗип мине менә шул бәйрәм кичәсенә чакырды. Ул үзе кайтып йөрергә бушый алмам диде. Миңа сәгать 7дән дә калмыйча килеп җитәргә кушты. Завод шәһәрдән 8 километр читтә иде. Көннәрнең иң кыска чагы бик тиз караңгы төште. Мин эштән кайткач, ашамый-эчми тиз-тиз киенеп китәргә әзерләндем. Өйдән чыкканда сәгать 7:20 минут иде инде. Ошыга-ошыга шәһәр уртасына киттем. Заводка илтәсе трамвайларның туктый торган җирләре шунда иде. Бәйрәм кичәсенә барасы булгач, мин аягыма яхшы туфлилар белән ак ботылар кигән идем. Көн бик тә суык иде. 10 минуттан шәһәр уртасына җитеп, трамвай көтә башладым. Кызу килгәнлектән мин суыкны артык сизмәдем дә. Килеп җиткәч тә аңа игътибар итмәдем. Көтәм 5 минут, 10 минут көтәм. Трамвай юк та юк. Төн караңгы, бер генә тычкан уты да күренми. Бик шомлы иде бит ул чакта. Туташ караңгылыктан йөрәк үзгеч һава тревогалары, шәһәр өстен салкын томан каплаган. Биришкән кешеләр кинәт томан эченнән килеп чыгалар да, шунда ук тагын югалалар. Сизәм. Суык акрынлап үтә, бигрәк тә аякларым туңа башлады. Трамвай көтүчеләр дә бик аз.
Килеп туктаганнары 2-3 минут кына торалар да, суыктан куркып тизрәк китеп баралар. Ә мин көтәм дә көтәм. Шактый вакыт узды шикелле. Шул чакта мин үземнән ерак түгел бер хәрби кешенең күн итекләрдән шыгыр-шыгыр басып, әрле-бирле йөргәнен шәйләп алдым. Ул да трамвай көтә ахрысы. Мин әлбәттә аңа игътибар итмәдем. Хәрби кешеләрнең күп заманы берсен дә күрәсем килеп тормый, үз кайгым кайгалымында. Аякларыма суык тәмам үтте булса кирәк. Бармакларым шиметтереп сызларга тотынды. Нишләргә соң? Иң яхшысы җәяүләп тизрәк китәргә кирәк иде. Ә мин утыртып куйган казыктай һич кузгалмыйча бер урында торам. Хәрби кеше дә ачу китереп шыгыр-шыгыр һаман әрле-бирле йөри. Кем ул? Нигә ул гел йөренеп тора дип ихтиярсыз уйланам. Итекләрдән генә бит. Шуңа күрә йөренеп торадыр димишемнән һәм үземнең дә аның кебек әрле-бирле йөрисем килә. Ләкин мин кузгалмыйм. Ул йөргәнгә күрә кузгалырга теләмим. Йөрәгем әрнеп, Нәҗипкә ачуым килә башлады. Кайтып алырлык булмагач, нигә ул мине чакырды? Нигә мине бу зәмһәрир суыкта катып беткәнче трамвай көтәргә мәҗбүр итә? Шәнчелеп китсен үзе дә, кичәсе дә, кайтам да китәм дим, рәнҗеп. Ләкин гаҗәп менә, урынымнан һич кузгала алмыйм. Бу инде минем чын-чынлап туңа башлавым иде. Шул чакта хәрби кеше яныма килеп басты. Туташ, диде ул русча батыр гына. Нишләп сез бу yerдә торасыз? Мин күз кырыем белән генә аңа карап алдым. Теләмичә генә. Ә нигә ул сезгә дидем. Аннан ничектер бала шикелле йомшарып хәлсез тавыш белән трамвай көтәм дип истәдем. Көтмәгез. Трамвай тиз булмас, кайдадыр авария. Мин дәшмәдем. Ләкин бу аны бер дә аптыратмады шикелле. Сезгә хәзер үк китәргә кирәк, сез тәмам туңгансыз диде ул, һаман шулай батыр кыю гына. Мин ихтиярсыздан бу тавышка буйсынган кебек булдым. Хәер, тискәреләнеп тору юләрлек булыр иде. Суык минем үзәгемә үткән иде инде. Мин кузгалдым, ләкин чак кына ягылып китмәдем. Аякларым атларлык түгел иде. Егет шунда ук мине беләгемнән тотып алды. Мин беләгемне ычкындырмакчы булып карадым, көчем җитмәде. Телем белән дә берни әйтә алмадым. Исерек кешедәй егет ярдәме белән хәлсез генә атлап киттем. Юк, булай ярамый, диде егет ичке пошыну белән үз алдына сөйләнеп. Хәзер үк берәр җиргә кереп, аякларыгызны җылтырга кирәк. Ерак түгел генә бер зур гостиница бар иде. Шуның ишеге төбенә җиткәч, егет минем беләгемнән ныграк тотып, менә шунда керәбез диде. Мин туктадым. Артык көчемне җыеп дигәндәй, беләгемне тартып алдым да еларга җитешеп, көчкә генә "Нишлисез сез?" дидем. Егет минем күзләремә текәлде. Шын борчылу һәм шелтә белән карый иде аның күзләре. Ниһаять, катгый итеп, хәтта бераз ачулы да итеп ул, "Туташ, урынсыз җирдә киреләнмәгез" диде. Мин солдат кеше, аяк ишетүнең нәрсә икәнен сездән яхшырак беләм. Хәзер үк җылыга керергә кирәк. Әйдәгез. Мин кат-кат башымны селектем. Кирәкми дидем. Күгәргән иреннәремне чак тибрәтеп һәм китә башладым. Шушы китүдән инде мин китеп барган да булыр идем, ләкин гөнаһ шумлыгына каршы нәкъ шул минутта шәһәрнең төрле ягыннан завод гудоклары үкрергә тотындылар. Һава тревогасы. Менә гаҗәп бит ул. Берәр хәл булырга калса, сәбәбе чыга да тора. Шуннан хәрби кеше бер сүз әйтмичә, яңадан беләгемнән сак кына, әмма каты тотып, мине ишектән алып кирип тә китте. Икенче катка алып менде. Аннары озын коридор буйлап алып китте. Шул арада мин үзем белән ни булганын аңларга тырыштым. Нишлим мин, кая барам дип котым чыгып уйландым, ә үзем һаман аның ихтыярына буйсынып бара бирдем. Менә ул бер бүлмә каршына җитеп туктады, кесәсеннән ачкыч чыгарып, ишекне ачты да үрелеп ут кабызды. Аннары мине кулымнан тутып, тәрәзәсе зур кара япма белән капланган бүлмәгә кертте. Тиз генә бер урындык алып шуңа утыртты. Шинелен дә салып тормыйча, идәнгә тезләнеп минем ботыларны, туфлиләремне салдырды, ике куллап әле бер аягымны,
әле икенче аягымны уарга тотынды. Мин ничектер тәмам хәлсезләнеп калдым. Иреннәрем кирәкми димәкче булып көчкә кыймылдыйлар, ләкин тавышым үземнән китми. Тик күзләремнән мөлдерәп яшьләрем генә тәгәри. Ә ул авыруны коткаручы врач сыман сүземә дә яшемә дә карамыйча һаман уа да уа. Аякларым минем чынлап та һич нәрсә туймас булып калганнар иде. Ләкин ул берникадәр кызу-кызуына уганнан соң аякларым шәнчеп авырта башлады. Мин хәтта кычкырып та куйдым. Ул сабыр диде һәм тагы да катырак басып уарга кереште. Бираздан аякларым җылы тойды, шәнчеп авырту бетте, ләкин сулкылдап сызлый башлады. «Я, ничек?» диде ул тезләнгән җиреннән минем йөземә карап. «Сызлый» дидем. «Алайса, бик әйбәт» диде бу һәм идәннән торды. Минем ботыларымны алып, җылымса батарея өстенә бастырды. Шуннан соң гына шинелен салды. Гадәтләнгән җитезлек белән гимнастеркасын киң кайышы буйлап ике якка сыпыргалады. Бармаклары белән генә чим кара чәчләрен тараштырып куйды. Миңа карап бер елмайды да, «Инде сезгә кайнар чәй кирәк» диде һәм өстәлдән киң төпле зәңгәр чәйнекне алып чыгып та китте. Ходаем, нинди хәлгә юлыктым мин? Үзем ни уйларга да белмим, тик гомердә күрмәгән, белмәгән ят ир бүлмәсенә булай киреп утыруның ни кадәр килешмәгәнлеген аңлыйм. Шуңа гаять пошынам, әмма шул ук вакытта бу эшем өчен ничектер менә үкенә алмыйм. Алай гына да түгел, бу кешенең мине үзенә көчләп алып керүе минем өчен яхшы булды кебек. Аякларымны гына түгел, ул хәтта йөрәгемне җылытып җибәрде кебек. Әле төрле шикләрдән котыла алмасам да, күңелем ничектер тыныч. Менә ул җәһәт кенә килеп керде дә, беренче сүз итеп миңа, «Инде хәзер өстегезне салыгыз» диде. «Юк», дидем мин ашыгып. «Мин хәзер китәм, шуңа күрә салырга кирәк тә. Салмыйча утырсагыз, чыгу белән туңа башларсыз. Кая бирегез». Мин кыюсыз гына урынымнан торып, өстемне салдым. Ул пальтомны элеп куйды. Минем өстемдә киң итәкле, озын тар җиңле, билемне кысып торган соры йон күлмәк иде. Ул миңа бик ятып килешеп тора иде. Пальтомны салгач, үземне ничектер шәрәләнгән төслерәк хис иттем. Һәрбер ир кешенең моңа игътибар белән карамыйча калмавын мин белә идем инде. Ә ул кулы белән ымлап кына мине өстәл янына чакырды һәм зур эмаль кружкага 3-4 шагмак шикәр салып, куе кайнар чәй ясап, алдыма куйды. «Эчегез». Аннан үзе мин тартынмасын дипме бүлмә буйлап әрле-бирле йөрергә тотынды. Кружканы учларым алдым, иреннәремә китердем, ләкин ул бик кайнар иде, авызым пешә язды. Кайнарга тигәч, бөтен тәнем кинәт калтыранып китте, әллә ничек рәхәт булып китте. Беренче тапкыр мин курка гына игътибар белән егеткә карадым. Ул урта буйлы, киң генә җилкәле, сыны нәкъ хәрбиләрнекечә төз, җинак, йөзе шома, кара тутлы, башкортныкына тартым киңчә түгәрәк, ләкин борыны бик туры, күзләре кичкенә, йылтыр кара, кашлары да куе кара, чәче дә әйткәнемчә чим кара. Үзенчә матур гына бер егет иде ул. Менә ул йөргән җиреннән башын чайкап көлеп куйды. «Кала уртасында туңып үлә яздыгыз бит», диде ул. «Беләсезме, күпме вакыт сез суыкта басып тордыгыз?» «Юк, белмим». «Нәкъ 35 минут. Кая бармакчы идегез?» Мин җавап бирмәдем. Егет кабатлап сорамады, тик мине юатырга теләгәндәй, «Зарар юк. Хәзер чыгып бетәр», диде. «Кайнар чәй куып чыгарыр. Суыкны», дим. Аннан ул минем каршыма килеп утырды. Күзләремә туры карады. «Сез татар кызымы?» «Әйе». «Исемегез?» Мин әйтимме, юкмы дип бераз шикләнеп тордым. Шулай да әйтергә булдым. «Зөһрә». «Зөһрә?
Үзегезгә бик килешә торган исем икән, диде ул, тулы иреннәре арасыннан ак тешләрен күрсәтеп. Ә минем исемем Бәхет Гәрәй. Минем агайлар барысы да Гәрәйләр. Арыслан Гәрәй, Солтан Гәрәй, Дәүләт Гәрәй. Миңа юньлесе калмагач, Бәхет Гәрәй дип кушканнар. Ләкин мин бәхетен алып ташладым. Ничек булып чыгар бит әле? Алдан ук тагып кую уңайсыз кебек. Сез башкортмы? Атай башкорт, инәй типтәр. Ә сез ичегез, суытмы ичегез? Мин бераз ичеп куйдым. Ул тагын кайнарын истәде. Үзе бала өйрәткән шикелле һаман пешә-пешә эчәргә кирәк, җылысы бөтен тамырларга китсен дип кыстый торды. Чынлап та мин әле бер дә җылынып китә алмый идем. Ишемдә боз яткан кебек. Әледән әле калтыранып куям, әледән әле аркам кымырҗып китә. Яңадан туңа башлаган шикелле булам. Тик битем генә яна. Утта яна, шуны сизәм. Авырып кына китмәсәм ярар иде дип куркып та куям. Шул ук вакытта үзем гел бер нәрсә турында уйланам. Бу егет кем? Каян килеп чыкты ул? Ни өчен ул мине сагалап торды? Ул чакларда әле погон дигән нәрсә юк. Хәрби кешеләрнең якаларында төрле билгеләр генә була торган иде. Ә мин аларга карап, званияләрне тәгаен айыра белми идем. Моның якасында 2 шакмак. Кем булырга тиеш? Һәр хәлдә зур исемледән түгелдер. Кичерәк бер командир булса кирәк. Тагын күкрәгендә зур гына стрелок билгесе дә, бер кызыл йолдыз ордены бар. Димәк, армиягә кичә бүген генә алынган яшьләрдән түгел инде бу. Шулай да ничек кенә әйтеп беләсе икән? Каян килеп чыкты да бу башкорт егете ни өчен сагалап торды мине? Сораргамы? Юк, мөмкин түгел. Булдыра алмыйм. Ләкин ул үзе минем нәрсә турында борчылып уйлавымны сизде булса кирәк. Нидер исенә төшергәндәй үз алдына көлеп куйды да, кызык кына килеп чыкты бит әле диде. Кем уйлаган, ә? Мин инде трамвайны көтмичә китеп бармакчы идем. Шул чакта сезгә күзем төште. Сез әллә ничек кенә бик тын, бик буйык басып тора идегез. Нигә мин әйтәм, бу туташ чатнама суыкта булай тик кенә бер дә селкенмичә тора. Берәр хәсрәте бармы соң моның дим? Нишләрсез икән дип көтәргә булдым. Ә сез торасыз да торасыз. Борчыла башладым. Хәтта ачуым да килә башлады. Ни булган моңа? Туңдыра бит бәләкәй аякларын. Сизмим икән ни дим? Шуннан түзмәдем, яныгызга барып дәшәргә булдым. Ачуланмыйсызмы миңа? Мин акрын гына башымны селкеп, "Юк", дидем. Ул миңа бер комплимент та әйтмәде, юри ярарга тырышы кебек нәрсә дә күрсәтмәде. Ләкин шуңа карамастан, мин кыз йөрәгем белән аңа бик ышавымны, дөресрәге торган саен ышый баруымны сиздем. Чынлап курка калдым мин бу хәлдән һәм ихтыярсыз сөенгән кебек тә булдым. Мин кешене бер күрүдә генә таный белмидем. Киресенчә, кеше минем өчен күп вакытта табышмак иде. Һәрбер яңа кеше миндә төрле уйлар кузгата, тәгаен бер фикергә килә алмыйча йөри идем. Бу егетне исә мин бик тиз таныдым шикелле. Ничектер бик ачык, аңлаешлы кебек иде ул миңа. Бер нинди яшерен нәрсәсе юктыр төсле. Таза күкрәгендә саф йөрәк тибәдер төсле. Үзе бик гади, сүзләре чын, беткәнче аңа ышанырга ярыйдыр кебек. Ул сине бер вакытта да алдамас, бер кайчан да рәнҗетмәс кебек. Менә шундый кешенең канат астына сыйынсаң иде. Әмма алдана калсаң, Алла сакласын, нинди котышкыч һәлакәт булыр иде. Я, җылындыгызмы инде дип сорады ул миннән. Беренче тапкыр аңа елмаеп баш кактым мин. Бик күңеле булды ахрысы шуңа, ничектер менә сөеп карады ул минем күзләремә. Ни өчендер нәкъ шушы минутта мин Нәҗипне хәтерләп сискәнеп киттем. Нишләп утырам мин? Ул бит мине эзләп кайтыр, безнекеләрне аякка бастырыр, милициягә хәбәр итүләре бар. Тизрәк китәргә кирәк. Вакыт күпме дип сорадым мин кабатлап. Егет кулындагы зур сәгатенә карап алды. 10-15 минут мин ашыгып урынымнан тордым.
Китәсез дә менә инде, диде ул. Җылынып та җитмәгәнсездер. Юк, җылындым, дидем мин. Ишемдәге бизгә калтырауы бетмәсә дә, ләкин бусы инде эшүдән булмаска тиеш иде. Ул минем ботыйларымны алып бирде, пальтомны алып китерде. Аннан үзе киенә башлады. Аның узатырга җыенуын күргәч, мин каушый калдым. Урамда берәр таныш очраса, ярамый. Кыйынсынып кына мин аңа: "Сез узатып мәшәкатьләнмәгез инде", дидем. Ул миңа төбәлеп карады да, уемны аңлаган шикелле йомшак кына: "Борчылмагыз. Мин сезне бер генә квартал узатырмын, ярыймы", диде. Минем яңадан кирәкми узатмагыз дип әйтергә телем әйләнмәде. Киенеп бетеп, бүлмәдән чыгар чакта гына ул мине ишек төбендә туктатты. "Зөһрә", диде ул минем җиңемнән сак кына сыйпап. "Сезне бик күрәсем киләчәк. Тагын бер генә тапкыр очрашыйк". Мин башымны идем. Йөрәгем еш-еш тибә башлады. Шунда ук кирәкми, ярамый дип әйтергә теләдем, ләкин үзем дә сизмәстән: "Белмим шул", дип куйдым. "Үтенәм. Тыңлагыз мине, очрашыйк", диде ул. Әллә ничек кенә менә йөрәккә үтеп керерлек итеп. Белмим", дидем мин үрсәләнеп һәм ашыгып бүлмәдән чыктым. Урамга чыгу белән суык мине үтеп алгандай итте. Бүтән тәнем кымырҗып китте. Курылдым, дер-дер калтырый башладым. Әллә суык шундый рәхимсез иде, әллә нервларым тәмам урыныннан кузгалган. Егет мине култыгымнан алды. Мин каршылык күрсәтмәдем. Күрсәтерлек көчем дә юк иде. Ярый әле урамнар караңгы. Кызу атлап бер чатка җиткәч тә ул үзе башлап туктады. "Инде ялгыз гына китәсез. Курыкмассызмы?" "Юк, рәхмәт, хушыгыз", дидем мин, калтыравымны көчкә тыеп. "Хушыгыз". "Хуш", диде ул, минем кулымнан аз гына җибәрмичә торып, аннан тавышын акырнайтып йөземә иелеп әйтте: "Иртәгә мин сезне 7-дән 8-гә кадәр шул остановкада көтәрмен". Мин бер сүз кайтарып әйтмичә кызу китеп бардым. Кайтышлы юлда кичкенә бер ялган кырган булдым. Бу минем беренче тапкыр ялганларга мәҗбүр булуым иде, ләкин дөрестлек катыш ялган иде. Шуңа күрә әнием: "Нигә болай бик иртә, кызым", дип каршалгач, мин бер дә каушамыйча: "Трамвай булмады. Көтә туңып беттем. Ахыры түзә алмагач, бер иптәш кызыма кирип җылынып чыктым", дидем. Әнием: "Карасана, ничек начар булган. Нәҗип бик борчылгандыр инде", дип сөйләнә, чәй урынны хәзерләргә кереште. Мин артык анымны әйтеп тормыйча, тизрәк үз бүлмәмә ашыктым. Һаман калтырыйм, üşим, бар теләгәнем җылы йомшак урын. Кыз кешене беләсез инде. Тынычланып ни булганын уйлар өчен дә аңа җылы урын кирәк ич. Нәҗип безгә икенче көнне генә эшкә китешлек керде. Мин әле яңа гына урынымнан торган идем. Әнин ишек аша гына: "Кызым, Нәҗип килде", дигәч, ашыгып киенә башладым. Чәчемне рәтләдем, тиз генә күзгегә карап алдым. Мин каушамый идем, тик йөрәгем еш тибә һәм кирәгеннән артык кабаланам. Рәтләнеп бетеп, ишек төбендә туктап бер тын алгач, мин залга чыктым. Нәҗип ялгыз гына утыра. Җитди, салкын күзләре белән каршы алды ул мине. Күрәм, егетемнең мыегы нык чуалган. Шулай да мин каушамадым. Киресенчә, аның шундый салкын, чәнечкеле кыяфәтен күргәч, үзем дә ничектер усалланып киткән кебек булдым. Нәкъ менә һөҗүм көткән пси баласы кебек. Бу исәнлек тә сорап тормыйча кырыгына: "Ни булды сиңа?" диде. "Берни дә булмады", дидем мин аңа туп-туры карап. "То есть как? Ничек булмады? Ә вечерга килмичә калуны ничек аңларга?" "Син шулай дип сора. Ник килмәдең диген?" "Трамвай булмады, менә шул. 40 минут көттем, шундый суыкта." "Странно", диде ул иң башын җыерып. "Трамвай булмаса бит, попутный машиналар йөреп тора. Ни өчен?" Мин аңа әйтеп бетерергә бирмәдем. Кинәт ачуым кузгалып: "Сөйләмә", дидем. "Машина артыннан чабарга мине кем дип белдең? Бик илтәсең килгәч, кайтып алалар аны. Минем вакытым булмады. Ә минем ни гаебем бар? Мин бит син чакырганга күрә генә бармакчы идем. Караңгыда, суыкта, җәһәннәм астына.
Ни булды имеш? Ни булганын беләсең килгәч, кичә үк кинәт бугазыма төер килеп тыгылды. Иренемне тешләп, ярты сүземдә тукталып калдым. Ул күзләрен кыса төшеп, миңа озак кына карап торды, ләкин артык бер сүз дә әйтмәде. Бары әдәп йөзеннән генә юаткан булып, "Син нервничать итмә, тынычлан" диде. Мин киттем хәзергә. Кич сөйләшербез. Ул китте, ә мин бүлмәмә кердем дә мендәргә капландым. Юк инде юк. Булмаса булмый икән, Ходаем. Каян бу кадәр тәкәббер кырылык, салкын әдәплелек, бәхәссез өстенлек аңгырда? Каренин булыр бу, Каренин. Бәләкәй өттек кызганыч Каренин. Ичмасам чынлап торып ачулана да белмәде бит. Ә мин көтмәдем аны. Кичә кайтып яткач, һәр кыштырдаган тавышка колак салып яттым бит. Сабырсызланып, елап, өметләнеп көттем мин аны. Ә ул нишләде? Нишләтеп, нинди хәлдә калдырып китте ул мине? Соңыннан эш узгач инде мин кат-кат уйландым. Әгәр шул кичне ул килеп, күренеп кенә китсә дә, минем язмыш бу хәтле тиз кинәт үзгәреп китмәгән булыр иде. Барысы да искечә калыр иде. Туй да булыр иде. Мин дә хәзер бәхетлеме, бәхетсезме, инженер Нәҗип хатыны булып йөрер идем. Моны сез тагын үкенү дип аңлый күрмәгез. Юк, алай түгел. Бу минем шул чакта саламга ябышып кутылып калырга теләвем генә иде. Әгәр шуннан Нәҗип килсә дә, мине юатса да, бөтенләй икенче кешегә әверелеп, минем белән бик җылы якын булса да, ихтимал барыбер коткарып кала алмаган булыр иде. Тәгаен әйтә алмыйм, ләкин мин аның килүен бик теләгән идем. Хәрби егет минем күңелемнән бер генә минутка, хәтта бер генә секундка да чыкмады. Авыр саташулы төн үткәрдем. Юньләп йоклый алмадым. Ара-тирә йокыга талып киткән чагымда да ул онытылып югалмады, гүя гел баш очымда утырып торды. Бәхет Гәрәй. Әллә нинди сихри бер көч бар кебек бу исемдә. Бәхет Гәрәй. Әйтче, кем син? Ни өчен син миңа очрадың? Ни өчен миңа дәштең? Үзеңә алып кирдең. Тезләнеп, аякларымны җылыттың. Онытылып күзләремә карадың. Кем җитәкләп чыгарды сине минем юлыма? Әллә чынлап та бәхеттемме син минем? Бәхет Гәрәй. Бүтән калган акылымны җыеп аңларга тырышам. Ни булды миңа? Нинди давыл купты минем йөрәгемдә? Мәхәббәт булмаса, нәрсә? Гомеремдә беренче тапкыр мин мондый хәлне кичерәм. Минем әле чын сөюне татыганым юк, әмма бик татыйсым килә, ләкин шушылай ут шикелле кинәт дөрләп кабынамыни ул. Шушылай бүтән җаныңны, тәнеңне биткәнче биләп аламыни ул. Белмим, тик бер нәрсәне ачык сизәм. Бәхет Гәрәй менә монда, йөрәгем үзәгендә. Башта мин аны яңадан күрү турында уйларга да курыктым. Мөмкинме соң минем хәлдә, Аллам сакласын. Очрашуны бер генә минутка күз алдыма китерсәм дә, исселе суыклы булып китә идем. Ул гынамы соң, менә булай оныта алмыйча газаплануым да инде миңа зур җинаят, әшәкелек кебек булып тоела иде. Ләкин аның көтәрме дигән сүзе гел чакырып торган тавыш шикелле көне буе колагымнан китмәде. Кулымнан тотып тартучыга карышкандай мин 100 генә тапкыр үземә бармыйм дип әйтмәгәнмендер. Кич якынлашкан сайын тынычлыгымны җуя барам. Гүя менә язмышымның хәлиткеч минутлары җитеп килә. Сәгать 6-да эштән кайттым. Аннан-моннан гына ашап алдым да, бүлмәмә киреп бикләндем. Нәкъ менә балалар төсле инде әйтерсең, бикле ишек мине тотып калачак. Бер вакыт сәгатемә карасам, 7 тулып 8-гә киткән. Үземне белештермичә сикереп урынымнан тордым. Кинәт бер уй мине сискәндереп җибәрде. Ходаем, тышта бик суык бит. Көтә өшеп бетәр ич ул. Җитмәсә, аягында күн итекләр генә. Тиз генә өстемә киендем. Гаҗәпләнеп караган әниемә, мин иптәш кызыма барам дидем. Нәҗип килер бит, диде әни. Килсә көтәр, көтмәсә иртәгә керер. Ә миңа бармыйча ярамый дидем мин, әллә каян килгән бер кыюлык белән. Әни бичара,
Ой кызым, килешмәс бит, ярамас бит дип калды. Ә мин ашыга чыгып киттем. Һәм шушы китүдән инде мин кире иске хәлемә борылып кайтмадым. Юл киселде. Зөһрә ханым тирән итеп бер сулады, кичкенә бәрхет ридикүленнән хуш исле ефәк кулъяулыгын чыгарып, иреннәренә китерде һәм шул хәлдә уйга чумып калды. Мин сак кына аның хәрәкәтсез озын кара кирфекләренә, тонык ак йөзенә карадым. Бер нинди үкенү, газап кебек нәрсә сизелми иде бу йөздә. Тик бик ерактагы вакыйгаларга читтән күзәтеп караган төсле тыныч уйчанлык кына чагыла иде. Сез гафу итегез, диде Зөһрә ханым, торышын үзгәртмичә салкын бер тынычлык белән. Мин ул кичне үзем белән ниләр булганын сезгә сөйләп бирә алмыйм. Гомумән, бер кемгә дә мин аны сөйләп бирә алмыйм. Тик шуны гына әйтә алам. Бәхетгәрәй шиксез куанып, Зөһрә дия мине каршы алды. Мин юләр кызый, үземне ичемнән катгый карарга килеп, ягъни барам да мине суыкта көтеп йөрмәгез дип әйтәм дә, шунда ук кире борылып китәм дип барган идем. Ләкин кая инде ул, әллә ничек менә бер юлы биләде дә алды ул мине. Яман суык иде, урамда йөрергә мөмкин түгел иде, халык булган җиргә дә барырга ярамый иде, һәм ул мине үзенә алып китте. Без бик озак утырдык. Чәй эчтек. Белмим ничек, нәрсәдән башланып киткәндер, утыра торгач мин аңа бөтен хәсрәтемне сөйләп бирдем. Бөтенләй билгесез ят кешегә. Күрәсең, бик тулган инде, күрәсең, бер кемгә сөйләргә көчем җитмәгәннән ничендер аңа сөйлисем килгән инде. Ә ул тыңлады мине. Сүземне бүлмичә, хәсрәтемне җиңләйтергә ашыкмыйча, ничектер үз алдына тирән уйга калып тыңлады ул мине. Аннары сак кына кулымнан алып, бераз сыйпап торды да, тик шуннан соң гына бик гади итеп, бик якын итеп ул миннән: "Зөһрә, сез миңа ышана аласызмы?" дип сорады. Мин телем белән җавап бирә алмадым. Мин хәтта зәгыйфь ток бәргәндәй ичемнән калтыранып куйдым, әмма ышанмыйча булдыра алмавымны, алай гына да түгел, ышанасы килүемне, шуны теләвемне ничектер менә бөтен барлыгым белән тоеп тора идем. Томалана башлаган аңым белән тик бер нәрсәне генә аңларга өлгердем. Ул инде минем йөрәгемә хуҗа. Шуннан артыгын ничек әйтим? Ләкин белегез, ул кичне түккән яшемне мин бүтән бер кайчан да түкмәдем. Барысы да мәхәббәтем дә, сафлыгым да, көчсезлегем дә, барысы да кайнар яшьләр булып чыкты йөрәгемнән. Бер генә кыз баланың да минем хәлгә юлыгуын теләмәс идем мин, юк, теләмәс идем. Зөһрә ханым тагын тукталып калды һәм ташсын шикелле һич кыймылдамыйча катып торды. Яңадан сүзен башлаганда аның тавышы бугазына нидер утыргандай тәмам кырлыккан иде. 4 көннән соң ул фронтка китте. Шул кадәр тиз китеп барасын алдан әйткән идем ул миңа, юкмы, хәтерләмим. Хәер, аның хәзер һичбер әһәмияте юк иде. 4 көннән китәме, 4 атнаданмы, барыбер китәргә тиеш. Бу кадәресен мин ачык белә идем. Мин аны затырга вокзалга төштем. Ул бик борчулы иде. Һаман нидер көтеп минем күземә карый, нидер әйтеп юатасы килә кебек, ләкин җөрьәт итми, курка кебек. Ә миндә үпкә дә юк, ачу да юк. Үземне җәлләтәсем дә, муйнына ташланасым да килми. Әллә ничек шунда берни аңламыйм да, тоймыйм да кебек, күрәсең. Йөрмәдәй исеп узган баш җитмәс хәлләрдән соң мин бер кадәр әйле-шәйлерәк булып калган идем. Поезд кузгалдыр алдыннан мин аңардан бары бер сүз сорадым. Кайтырсыңмы? Кайтырмын, диде ул миңа бик туры карап. Саф хәйләсез күзләре дә аның "Ышан" дип әйтә иде төсле. Аннан көлемсерәп өстәде. Үтермәсәләр әгәр. Әйтмә шул сүзне, дидем мин кинәт үзгәләнеп. Ул көлеп юатырга тырышты. Я, Зөһрә, борчылма син. Үлемнең хәзер миңа кулы күтәрелмәскә тиеш. Поезд кузгалганда мин аның күкрәгенә капландым.
Күпмедер вакыт онытылып тордым. Шул чакта аның нәкъ колагым иченә бик җылы пышылдап кына "Көт, яме" дип әйткән сүзләрен ишеттем. Ул китте. Ә мин аның бер кем белмәгән, бер нинди закон белән беркетелмәгән хатыны булып калдым. Хәер, нигә мин булай дим? Булай дип әйтергә минем ни хакым бар? Әйтерсең, без алдан сөйләшеп, берергә торырга килешеп куешылган кешеләрбез. Әмма мин аныкы хәзер. Мин аны яраттым, кояш шаһид. Ә ул "Көт, яме" диде минем йөрәгемә. Һәм мин аны көтәчәкмен. Дөньяның асты өскә килсә дә көтәчәкмен. Ләкин сез күз алдыгызга китерә аласызмы минем хәлемне? Авыр дию генә азаны, ул кадәрсен әйтеп торасы да юк. Ничек кенә аңлатыйм? Әйтик, бер җирдә ай тотыла, икенче җирдә торучылар айның тотылганын күрмиләр. Ул алар өчен һаман яктырта әле. Минем хәлемдә нәкъ шуның төсле иде. Мин тотылган ай. Минем өчен бөтенесе җимерелде, бөтенесе бетте. Ә бүтәннәр өчен барысы да искечәле, барысы да үз урынында. Мин кияүгә чыгасы кыз, менә тиздән Алла бирсә, вәгъдәләшкән көн килеп җитәр, туй булыр. Без бәхетле яшьләр ике йортның да фатихасын алып, матур гына тора башларбыз. Бүтәннәр өчен әнә шулай иде. Шул өметләр, шул хыяллар белән яшиләр, шуңа әзерләнәләр иде. Хәтта Нәҗип тә берни сизмичә калды. Ләкин алар өчен дә ай тотылачак. Дөнья караңгыланачак. Алар да бүген булмаса иртәгә минем белән ни булганын беләчәкләр. Моны үзем үз авызым белән аларга әйтеп бирергә тиешмен. Нинди коточкыч авыр, газаплы сынау булачак бу минем өчен. Хәер, өлешеңә чыккан көмешең. Ул хакта сөйләп торуның кирәге дә юктыр дип уйлыйм. Тик сузарга ярамый. Сузу хәтәр, бик тә хәтәр. Мин әле булган эшкә үкенми идем. Дөресрәге, үкенү газабыннан дучар ителмәгән идем. Бар хәсрәтем ничек итеп үз хәлемне аңлатып бирү турында гына иде. Әлбәттә, мин бөтен хакыйкатьне әйтеп бирергә җыенмый идем, аңа көчем җитмәсен белә идем. Әмма вәгъдәмне кире алыр өчен, туйны булдырмас өчен миңа бик көчле ышандырырлык сәбәп табарга кирәк иде. Нинди сәбәп? Ничек итеп? Берәр хәйлә кырыргамы, авыруга сабышыргамы, бүтәнне яратам дияргәме? Тагын кемгә әйтергә? Әниемәме, әллә туп-туры Нәҗипнең үзенәме? Кем мине тизрәк аңлар? Кем? Бер кичне әнием ниндидер йомыш тапкан булып, минем бүлмәмә керде. Аны-моны караштыргач, ул миңа күз төшереп алды да, гүя булай гына сорап куйды. Кызым, әллә ничек төсең качкан? Авырмыйсыңдыр бит? Юк шикелләни, дидем мин. Әнием миңа сынабрак карады. Алайса нидән икән бу? Соңгы вакытта ашауның да юны юк. Ишем пыша минем. Әллә берәр хәсрәтең бармы? Әйт, яшермә. Бу сорау белән әнием минем йөрәгемә туп-туры караганда итте һәм мин хәтта ишемнән тетрәнеп куйдым. Каушавымнан бары белмим дип кенә әйтә алдым. Инде әнием миннән күзен бер дә алмый иде. Ай-һай, кызым, нидер яшерәсең син миннән? Белмим имеш. Сүзме ни бу? Ә кем беләсең? Аңламыйм мин син, аңламыйм. Тиздән туйыгыз булырга тора. Берәү булса шатлыгыннан дөньяга сыймыйча йөрер иде. Ә син хыялый кешедәй тәмам сүнеп бүләгә төсле йөрисең. Бигрәк тә соңгы көннәрдә. Я килешәме бу? Нәҗиптән яхшы түгел ләбаса. Кешенең күңеленә әллә ни килүе бар. Килсә килер инде дип куйдым мин, нидер уйлаган хәлдә үземдә сизмәстән. Тиле, диде әнием ачуланып. Сөйләшә дә белмисең. Булачак иреңә шулай. Шушы сүзне ишетү миңа җитә калды. Әйтерсең, җан җиремә тиде. Үземне белештермичә кинәт кабынып, минем ирем булмас ул дидем. Әнием шаккатып ике кулын бер юлы миңа селтәде. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла, ни сөйлисең? Ә мин артык тыйыла алмыйча тизрәк бөтенесен әйтеп бетерергә ашыгып сөйләп киттем. Әнием, бел, мин Нәҗипкә чыкмыйм, чыгарга теләмим.
Ярый әле үзең сүз башладың. Ничек әйтергә белмичә йөри идем. Мин газапланып беттем, киптем, саргайдым. Көн яктысын күрмәс булдым. Мин башта ук аңа чыгарга риза түгел идем. Мин аны яратмый идем. Сезне тыңлап, сезнең өчен генә мин вәгъдә бирергә мәҗбүр булдым. Яратып китмәмме дип өметләндем. Ләкин юк. Булмый икән, ярата алмыйм икән. Менә нидә минем авыруым. Менә нидә минем хәсрәтем. Күрәсең, мин бик кычкырып сөйлидем. Әнием берничә тапкыр мине туктатырга омтылды. Шу, акрын. Акылдан язасыңмы әллә? Ләкин мин тыела алмый идем инде. Шулай да аңа буйсынып ахырса тавышымны акырынайта төштем. Әле соң түгел. Әле эш узмаган. Туй булмаска тиеш, мин вәгъдәмне кире алам. Мин гомрем буена бәхетсез булырга теләмим. Юк, теләмим, көчләмәгез мине, көчләмәгез. Әним бичара кагаз кебек агарды. Хәлсезләнеп урындыкка утырды. Бик озак телгә килә алмыйча торды. Аннары сүнгән тавыш белән: "Үтердең син мине, кызым. Үтердең", диде. Мин аның аягына егылудан чак тыелып: "Әни бәгырем, нишлим соң?" дидем. Әним гүя мине ишетмәде дә, урындыгының читенә тотынып утырган килеш, башын салындырып бераз дәшми торды да үз алдына сөйләнгәндәй: "Юк, башыма сыймый, аңламыйм, акылым җитми", диде. "Нәрсә соң бу? Ничек булай буласың бу? Вәгъдә бирүеңә тиздән 1 ел. Чыгар көнең килеп җитте. Инде мә рәхим ит. Барысын аударда ташла, ни карадың соңмы син моңарчы? Ни уйлап йөрдең?" "Юк, Зөһрә, аңлый алмыйм мин моны. Синең белән нидер булган. Нидер яшерәсең син миннән. Әйтеп бетер." Мин түзә алмадым. "Әни бәгыркәем, зинһар сорый күрмә", дидем дә, өстәлгә капланып, бүтән гәүдәм белән калтыранып, үксеп еларга тотындым. Минем белән истерика булды. Әни тиз генә торып, миңа көчләп дигәндәй бер йотым су эчерде, аннары башымны күкрәгенә кысып: "Җитәр, тукта! Җитәр! Тукта", дия мине ничек тә тынычландырырга тырышты. Ярый әле әтием өйдә юк иде. Акрынлап мин басылдым. Шулай да үксеп сулкылдавым тиз генә бетмәде. Бу минем иң соңгы елавым булды. Шуннан соң инде бүтән бер тамчы яшь тә миннән чыкмады. Булай истерикага җитеп елавым әниемне куркытса да, аның күңелен бер дә йомшартмады шикелле. Ул уйчан, хәсрәтле, җитди салкын булып калды. Мин бераз тынычлангач, ул миңа булай диде: "Бел, Зөһрә, бу эшеңнең иң зур җәзасы минем башыма төшәчәк. Бүтән хурлыгы миңа булачак. Онытма шуны." Аннан бераз көтеп сорап куйды: "Бәлкем әле кире уйларсың?" Мин акрын гына башымны селектем. "Алайса", диде әни, "әтиеңә үзең аңлатырсың. Миннән булмый. Шундый бер мискенлек белән әйтте ул моны, кинәт ана йөрәгенең ачык азабы бүтән тирәнлеге белән миңа ачылган кебек булды. Бәгырем телгәләнде, әмма телем тибрәнә алмады." Шуның белән сүз бетте. Әним үз бүлмәсенә китеп ятты. Шул кичтән аның башы сызлый башлады. Икенче көнне иртән әти мине үз янына чакыртып алды. Ул үзенең челтәр төпле борынгы креслосында утырып тора иде. Сүзне тыныч кына башлады. "Син кичә әниеңә нәрсә дип әйттең?" Әти кирәген генә сөйләргә гадәтләнгән кеше, шуңа күрә аның туры соравына туры җавап бирергә кирәк иде. Гәрчә аңардан бик курыксам да, үзе кебек тыныч булырга тырышып, мин турысын гына әйтеп бирдем. "Нәҗипкә чыкмыйм", дидем. "Чыкмыйсың? Нәҗипкәме?" "Әйе. Сәбәп?" "Ни өчендер каушабрак?" "Мин яратмыйм аны", дидем. "Чепуха", диде әти зәһәр елмаеп, һәм урындыгын шыгырдатып куйды. "Яратмыйм. Кара син аны. Ничего, хатыны булгач яратырсың." Мин аның хатыны булмыйм. Әти миңа күзенең агы белән карады. Бераз иреннәрен кыймылдаткалап торды. Гүя сүз табу куәтен югалтып җибәрде. Так, дип торды да көч белән һәр сүзенә басым ясап әйтте. "Син ахмак кызый.
Нәрсә эшләгәнеңне беләсеңме? Аңлыйсыңмы син, бу юләрлегеңнең ахыры ни белән бетәчәк, ә? 1 ел буе вәгъдә куешып йөреп, чыгар көн килеп җиткәч кенә баш тарту, беләсеңме, чем пахнет? Берәү дә бит синең яратмыйм диюеңне чынга алмаячак. Һәркем бу кызый намусын югалткандыр дип уйлаячак. Сизәсеңме син моның хурлыгын? Юк, кызганасы. Без сиңа баш-баштакланырга юл куймабыз. Әтиемнең бу кадәр рәхимсез сөйләшүе минем ачуымны китерә башлады. Көчләп бирер идегезмени дидем мин, кыюланып. Көчләп бирергә дә хакыбыз бар, диде әти кресло тоткасына учы белән каты сугып. Вәгъдә биргәнчегә кадәр син ирекле идең. Шул чакта ничә хисләрең турында уйлар идең. Ә вәгъдә биргәч, точка. Вәгъдә иман. Яратып бетермәсәң дә чыгарга тиешсең. Әгәр инде ахмаклык эшләргә чамалыйсың икән, без үзебезнең ата-ана хокукыбыз белән файдаланырга мәҗбүр булачакбыз. Без синең абруең өчен дә, киләчәк тормышың өчен дә җаваплы кешеләр. Без сиңа үзеңне дә, безне дә хурлыкка төшерергә ирек бирмәбез. Әти үзен 1000 мәртәбә хаклы саный, мин моны яхшы аңлыйм. Ул үз сүзендә искиткеч нык тора торган кеше. Бу да миңа бик яхшы билгеле. Шулай булгач, ул мине аңлаячакмыни? Арада упкын, төпсез упкын. Шул упкын аша дәшкәндәй, мин 2 кулымны күкрәгемә куеп, әтием зинһар мине тыңла әле дим. Нәҗипкә вәгъдәмне ихтыярсыздан бирдем. Сез кыстаганга күрә бирдем. Башта ук яратмыйдым мин аны. Сүз биргәч, яратып китмәмме дип уйладым, ләкин юк, ярата алмыйм икән, аз гына да ичмасам ярата алмыйм икән. Я, шулай булгач, ничек итеп мин аңа чыга алыйм? Хыял, романтика, балалык, диде әти тәмам кызып. Мәхәббәткә бузык караш, ахмак караш. Нәҗип кебек кешене яратмыйча мөмкин түгел. Бүтәннәр аның чабуына ябышырлар иде әле. Нарком булырлык кеше ул. Хәер, нәрсә сөйләп торырга, эш биткән, син аныкы булырга тиеш, вәссәлам. Юк, әти, аңлап булмый ул, дидем мин, үземне нишләтергә белмичә. Үтерсәгез дә мин аңа чыга алмыйм. Әти беренче тапкыр күргәндәй әллә нинди сәер ят бер караш белән миңа төбәлде. Шулай кадалып, күпмедер дәшми торды да, чыргаен сытып, муенын суза төшеп акрын гына сорады. Әйт дөресен, кем белән буталдың? Мин агарынып, яшен суккандай бер мәлгә катып калдым. Аннан 2 кулым белән йөземне капладым да, атылып чыгып киттем. Нинди хурлык? Кем белән буталдың? Әгәр бит аның шиге нахак булса, мин үземне нишләтмәс идем, ләкин кайдан бу шик? Нишин алар минем ел буена сузылып килгән газапларымны күрмәделәр дә, буталуымны бик тиз сизеп алдылар. Яратмыйм, чыкмыйм дигәнгә күрәме? Соң бит бу минем үз эшем. Йөрәгем эшлә баса. Буталу алар таккан кешене яратмау, бүтән берәүне яратып китү нәтиҗәсе иш. Нигә алар шуны аңламыйлар? Нигә көчлиләр? Нигә? Хәер, бу нигәләрнең җавабын эзләп торудан хәзер файда юк. Әти белән сөйләшкәннән соң мин ничектер усалланып киттем, бәгърем катты. Каяндыр тәвәккәллек килде һәм мин шул көннән алып, барысын да Нәҗипкә әйтеп, эшне бер юлы бетерергә булдым. Көндез аңа шалтыратып, кайчан кайтасын белдем һәм кайтышлы юк безгә керергә куштым. Әлбәттә, мин Нәҗипнең мине дөрес аңлавына ышанмыйдым, ләкин бу кадәресе минем өчен барыбер иде инде. Тизрәк белсеннәр дә, тизрәк бетсен. Хәзер аны өйгә кертергә ярамый иде. Килер вакыты якынлашкач, мин үзем киенеп каршы чыктым. Озак та үтми ул килеп җитте. Мин әйдә бераз һавада йөрик дип, аны урам буйлап алып киттем. Нәҗип булай каршы алуга гаҗәпләнә калды һәм туп-туры: "Нәрсә булды? Әллә өйдә берәр күңелсезлек бармы?" дип сорады. "Бар", дидем мин. "Нәрсә, әллә Заһидә авырыймы?" Мин бераз дәшми бардым. Нәрсәдән башлап, ничек дип әйтергә? Ул бит инде миңа шактый якын булып әверелгән кеше. Булачак ирем.
Әнә ул ничек пошынып, әнием турында сорады. Ә мин хәзер аңа коточкыч нәрсә әйтергә тиешмен. Кинәт йөрәгем авыртып кысылды. Үкенүдерме, икеләнүдерме, белмим нидер, бәгыремне тырнап куйды. Бер мәлгә үземне аның алдында искиткеч гаепле итеп хис иттем. Белсәгез, никадәр авыр иде миңа бу минутта. Ләкин әйтергә кирәк. Баскан урынымда җир йотса да әйтергә кирәк. Ничектә гадирәк, тынычрак булырга тырышып, аңа бездә җитди хәлләр булды әле дидем. Тагын нәрсә? Безнең туй булмаска тора бит, Нәҗип. Ничек алай? Кем аркасында? Мин тирән итеп бер тын алдым. Минем аркада. Синең аркада? Аңламыйм, Хотубей. Мин сиңа чыкмаска булдым, Нәҗип. Нәҗип баганага килеп бәрелгәндә еш-еш күзләрен йомгалап алды. То есть, как? Миңа? Ул кулы белән күкрәгенә төртеп күрсәтте. Миңа чыкмаска? Шутишь, что ли? Юк, шаяртмыйм, Нәҗип, дөресен әйтәм. Что за чертовщина? Диде ул тукталып. Как понять? Ни өчен? Мин аның кешелек намысы уянмасмы дип, мөмкин кадәр дусларча йомшак итеп сөйләп бирергә теләдем. Нәҗип, дөрес аңларга тырыш мине. Һәрбер өйләнүнең нигезендә чын мәхәббәт ятырга тиеш. Шулай түгелме? Ә миндә үзең дә сизәсеңдер, сиңа карата бер кайчан да чын тирән ярату булмады. Мин озак азапландым. Бик күп уйландым һәм менә чынлап ярата алмавыма тәмам ышангач, сиңа чыгудан тыелып торырга булдым. Ә вәгъдә? Мәсьәлә вәгъдәдәме ни? Сүз бит безнең киләчәк тормышыбыз турында бара, ә яратусыз? Ул ярсып минем сүземне бүлде. Вәгъдә бозу подлость. Бу во-первых. Во-вторых, яратмагач вәгъдә бирмиләр аны. Әйе, мин гаепле дидем, мин башымны еп, акрын гына, ләкин мин ышанган идем. Яратып китмәмме дип ышанган идем. Нишлим? Минем ихтиярымдамы ни ул? Нәҗип сабырсызланып чырайын сытты. Тагын усал сүз әйтә башлады, шуннан мин белсен барысында тизрәк дигәндәй ашыгып кына аны белдем. Нәҗип, аңла, талашудан файда юк хәзер, мин инде бүтәнне яратам. Нәҗип кинәт сүзсез калды. Йөзе бердән таштай катып киткән кебек булды. Тирән итеп еш-еш сулый башлады. Күпмедер шулай телгә килә алмыйча барганнан соң, бу үзе алдына әйткәндәй, "Понятно", дип куйды һәм шунда ук үзенең тәкәббер салкын кыяфәтенә кереп, прокурор шикелле сораштырырга тотынды. "Күптәнме сез бүтәнне яратасыз?" Мин юләр аны-моны абайламыйча юашланып кына җавап биреп бардым. "Юк, бик күптән түгел." "Кем ул?" "Бер хәрби кеше." Так, кайда таныштыгыз?" "Анысы сиңа нигә кирәк инде?" "Гафу, бу минуттан мин сезнең өчен син түгел", диде ул, салкын нәфрәт белән. Кинәт телемне тешләгәндәй булдым. Шул кадәр уңайсыз булып китте миңа. Гәрләнүемнән нишләргә белмичә шунда ук аны ташлап китәсем килде, ләкин гөнаһ шомлыгына каршы нидер тотып калды. "Кайда ул кешегез?" диде бу тагын. Мин дәшмәдем. "Сездән сорыйм." Башымны читкә борып, иренемне тешләгән килеш сүзсез бара бирдем. Шуннан Нәҗип минем алдыма чыгып басты да туп-тур йөземә карап, "Сез просто", диде. Ягъни хатын-кыз өчен иң авыр, иң кабахәт сүзне әйтте. Битемә әйтерсең пычрак идән чүпрәге белән китереп сукты. Үзе кисәк кенә борылып китеп барды. Ә мин йөрәгемне тутып, баскан урынымда катып калдым. Зөһрә ханым аз гына тынганда итте, ләкин шунда ук торышын һич үзгәртмичә һаман шулай давылга каршы торган кеше төсле башын артка кайрыбрак, күзләрен яртылаш йомып, карлыга төшкән тавыш белән яңадан башлап китте. Тагын ни сөйлим? Фаҗиганың ахыры шул. Өйдә һич чыдап булмаслык атмосфера туды. Әнинең кисәтүе дөрескә чыкты. Бүтән авырлык, бүтән газап аның өстенә төште. Әти аны рәхимсез рәвештә талады һәм барлык гаепне аның өстенә ударды. Янәсе ул мине тәрбияли дә белмәгән, карый да белмәгән, саклый да белмәгән. Әнием чынлап урынга ятты. Бер ай авырды ул. Мин аны карадым, ләкин
Ул телдән язгандай бер генә тапкырда миңа кызым дип дәшмәде. Тик терелә башлагач кына аның күңелләре яңадан ана мәхәббәте уянды. Күзләрен тутырып миңа карый торган булды. Бу ишкә баткан моңсу күзләрдә мин кичерү генә түгел, элеккегә караганда да минем өчен тирәнрәк борчылу, кызгану һәм йөрәккә төшәрлек сүзсез ярату күрә идем. Күкрәгенә ятып елыйсым килгән чакларым да аз булмады, ләкин мин елаудан узган идем инде. Әмма әти мине бик озак кичерә алмады. Елга якын диярлек ул минем белән сөйләшмәде. Бер үй эчендә торып, без очрашмаска тырыша идек. Бергә утырып ашау ичү бетте, ул залга килеп керсә, мин чыгып китәм, мин керсәм, ул чыгып китә торган иде. Башта ул мине бәлкем өйдән дә куган булыр иде, ләкин әнинең авыруы аркасында гына тыелып калды шикелле. Ләкин шулай да вакыт дигән нәрсә үзенекен итә. Аның эчендә бит мин бердән бер кыз. Нәҗип кебек шәп кияүне югалту аңа нихәтле авыр булмасын, ата мәхәббәте барыбер өстенлек алырга тиеш иде. Кыскасы, акрынлап кына ул да миңа йомшарды. Йөзеннән ачулы караңгы чырай китте, исемем белән дәшә башлады. Әмма ул минем ни эшем, ни тормышым белән кызыксынмас булды. Гүя аның кыяфәте миңа инде үз җаеңны үзең кара дип әйтеп тора иде. Тагын ни сөйлим? Әйе, тагын шул. Әнием авыргач, миндә беренче мәртәбә ачы үкенү хисе кузгалды. Нишләдем мин, дия идем чәчләремне йылкырдай булып. Ни хакым бар иде минем әниемне мондый хәсрәт утына салырга, әтиемне яртылаш картайтырга. Бөтенесен бәхетсез иттем. Үземнең сафлыгымны югалттым, шулар бәрабәренә ни таптым, ни алдым. Шундый уйлар белән бәгырем телгәләнгән чакта мин аңа ишемнән: "Нинди зур явызлык эшләп киттең син миңа" ди торган идем. Ләкин ышанасызмы, һичбер үпкәсез, ачусыз. Әйе, мин аңа ачулана алмый идем. Бары аны гына гаепләргә хакым юклыктан түгел бу, башка тирәнрәк сәбәптән иде. Вакыт узды, үкенү басылды, газап онытылды. Бәхеткәрәй йөрәгем түрендә утырып калды. Бу мәхәббәт иде. Айлар узды, еллар узды, мин аны һаман көттем. Мәҗбүр булганга күрә генә түгел, юк. Кешеләр бар иде. Теләгәндә иргә дә чыгып була иде, ләкин мин бәхеткәрәемне көттем. Бары 3-4 көн генә бергә булуга карамастан, ул ничектер миңа үзенең туып үскән җирләрендә сөйләп өлгергән иде. Дин буеннан мин дигән иде, атаем умартачы дигән иде. Миннән ул бал яуганны күргәнең бармы дип сорый иде. Мин юк дигәч ул дәртләнеп сөйләп китә иде. Чынлап та бал ява. Иртәнге чык белән юкә имән яфракларына төшә ул. Без малайлар бөрчек ширбәт кунган яфракларны өзеп ялап йөри идек. Тукта, менә безнекеләргә кайткач, мин сине баллы яфраклар белән сыйлармын әле диде. Шушы авыр, газаплы көннәрдә аның мине юатырга теләп сөйләгән сүзләреннән үзе генә түгел, туып үскән җирдә якты булып, ягымлы булып, чәчәкле булып күңелемә сеңеп калды. Мин кояш чыкканны көткән шикелле сугыш биткәнне көттем. Мин үземне урманга баллы яфрак җыярга алып барачак абыемны көткән шикелле аның кайтуын көттем. Әнә шул чактагы бу хыялларымны берәрсенә сөйләсәм, ул кычкырып көлгән генә булыр иде. Узып барышлый гына очраган, аннары каядыр ут иченә китеп югалган солдат кешене көтеп утыру әлбәттә чистый юләрлек иде. Ай күрде, кояш алды. Юк ул. Китте дә изе суынды. Әмма ул минем йөрәгемнән китмәгән иде. Әмма аның колагым иченә җылы пышылдап, "Көт, яме" дигән сүзләрен мин оныта алмый идем. Юк, оныта алмый идем. Бөтен сугыш буенча ниләр уйлап,
ниләр кичергәнемне, нинди хәлләр күрергә туры килгәнне сөйләп тормыйм инде. Ул үзе озын бер хикәя. Ләкин bütün авырлыклардан иң авыры минем өчен билгесезлек иде. Беләсезме, Бәхеткәрәй белән хат язышырга мөмкин түгел иде бит. Ул үзе шулай дип аңлатып китте. Мине хат язышып булмый торган җиргә җибәрәләр диде. Ләкин һич көтелмәгән гаҗәеп бер хәл булды. Аның китүенә ел чамасы вакыт узгач, мине көннәрдән бер көнне военкоматка чакыртып алдылар. Бардым. Әлбәттә, үземә чират җитте ахрысы дип бардым. Тик ни өчен повестка юк. Шуңа гына бер кадәр аптырадым. Баргач, миңа бер кабинетка керергә куштылар. Кирдем. Түрдә зур язу өстәле, артында майор погонлы берәү утыра. Тап-такыр башлы, күзлектән, хәрби кешегә дә охшамаган. Күзлек өстеннән бик диккать белән карап каршы алды бу мине. Кулы белән генә урын күрсәтте. Мин утыргач, бераз дәшми торып ахырдан сорады. Сез Зөһрә Мусина буласызмы? Әйе. Яныгызда берәр документыгыз бармы? Мин паспортымны чыгарып суздым. Алып карады, аннан кире бирде. Беләсезме, мин сезне ни өчен чакырттым? Юк, белмим. Майор тагын сүзсез генә миңа бераз карап торды. Мин бик киеренке хәлдә идем. Нигә ул миңа бу кадәр сынап карый дип борчылайдым. Әмма шулай да аның яктыр соры күзләрендә ниндидер бер җылылык барлыгын сизмичә калмадым. Мин сезгә диде ул тыныч кына, берәүнең сәламын тапшырырга тиешмен. Минем йөрәгем тибүдән туктаган кебек булды. Тыным кысылып көчкә генә. Кемнән? Дидем. Бәхеткәрәй Сәфәровтан. Мин өнсез калдым. Мин әллә нишләдем. Зиһенем бетте дә куйды. Ишеткәнемне көчәнеп тә аңламый торам, нәрсә диде соң әле ул. Секундның күпмедер өлешендә булды бу акылымны җуеп тору. Аннары исемә килеп, бүтән гәүдәм белән майорга табам тылдым. Бәхеткәрәйдән, Бәхеткәрәй Сәфәровтан. Әйе. Бәхеткәрәй Сәфәровтан, диде майор башын кагып. Ничек? Кайдан? Кем аркылы? Әллә үзегез күрдегезме? Майор йомшак кына елмайды. Юк, кызганычка каршы юк. Миңа бары сезне чакырып, аның сәламын тапшырырга куштылар. Кемнәр? Кемнәрме? Онысы инде, хөрмәтлем, сезнең өчен артык әһәмиятле түгелдер дип беләм. Кайда соң ул Бәхеткәрәй? Майор шәншә бармагы белән баш түбәсен тырнап алды. Гафу итегез, иптәш, Сәфәровның кайда икәнен мин белмим, ләкин ул исән сау һәм сезгә кайнар сәламын җибәрә. Менә шул. Ниһаять мин аңладым. Артыгын белергә мөмкин түгел һәм сорашып тору да ярамый. Майорның сүзсез әмма игътибарлы савыр кыяфәте үзе үк миңа шуны сиздереп тора иде кебек. Ләкин булай гына әллә ничек бит, бу бит бик аз. Нишлим инде, Ходаем? Торып китә алмыйм инде мин шушы көенчә генә. Ахырда бердән бер әйтер теләгем күңелемә килде. Аның үзенә миннән сәлам тапшырып буламы? Сездәнме? Шактый ишетенеш бу, шулай да булыр дип уйлыйм. Булыр. Алайса, зинһар өчен сез аңа минем сәламымны җиткергез. Минем ни? Сез тыныч булыгыз, тыныч. Мин артык бер сүз дә әйтә алмадым. Күзләремә яшьләрем килеп тыгылды да, ике кулым белән йөземне каплап ишеккә ташландым. Рәхмәт кенә дип тә әйтә алмадым. Атналар буе ойный алмый йөрдем мин бу хәбәрдән. Әллә нишләтте ул мине, гүя биеккә, бик биеккә күтәрелгән кошка әйләндерде. Бер юлы дөньям киңәеп, күз алларым яктырып китте. Моңарчы мин өметләремне кайнар теләгем белән генә саклап килгәнмен икән. Хыял белән генә яшәгәнмен икән. Хәзер исә бу реаль чынлыкка әверелде. Бәхеткәрәй минем өчен бар ул. Минеке ул. Һич шикләнмичә, теләсә кемгә мин аны ирем дип әйтә алам хәзер. Инде мин военкоматтагы әнә шул аз сүзле, сөйкемле майор абыйның тагын чакырып алуын гына көтеп йөри башладым. Шушы көтү мине яшәтә дә, эшләтә дә, теләсә нинди авырлыкка түзәргә дә куша иде. Мин әлбәттә
Берәү әйтмәсә дә үзем чамалап, Бәхетгәрәйнең бик еракта, илебездән читтә булуын, гаять авыр җаваплы эш алып баруын аңлый идем. Миңа хәбәр җибәрүнең дә никадәр катлаулы эш булуын, әллә нинди борылмалы юллар белән генә килеп җитүен төшенә идем. Шуңа күрә үземне сабырсызланудан, борчылудан ничек тә тыярга тырыша идем. Ышанычым бик көчле иде. Ерак йолдыздан килгән нур шикелле тагын килер әле аның сәламе дип, үземне гел юата торган идем. Дөрестән дә, күп айлар үткәч, майор абый мине чакырып, Бәхетгәрәйнең икенче сәламен дә тапшырды. Әлбәттә, беренче чакырудагы шикелле артык бер сүз дә әйтмәде. Хәер, мин артыгын сорашып та тормадым. Бәхетгәрәй исән, Бәхетгәрәй мине онытмый, миңа шул җиткән. Ләкин шулай да алдашасым килми, вакыт-вакыт мин тынычлыгымны җуя идем. Коточкыч сугыш бара бит. Бәхетгәрәй белән берәр хәл булмасмы? Бу дәһшәтле авыр көрәштән исән имин генә котылырмы дигән шик борчылу кинәт күңелемне яулап ала иде. Күңелгә килгән алга килә диләр. Шуны уйласам, кояш сүнгәндәй бөтен дөньям караңгыланып китә. Үземне кая куярга белмичә üzгеләнә башлый идем. Майор абый тагын бер чакырып алгач, мин әнә шул тилереп борчылуымны, ягъни Бәхетгәрәем исән сау калырмы дигән газаплы шигемне истә тотып аңардан сорадым. Ул кайтырмы? Ләкин майор моны икенче төрлерәк аңлады булса кирәк. Бик мәгънәле елмаеп, күзлеген елтыратып, "Конечно, кайтачак", диде. "Һич кенә дә шикләнмәгез. Сезнең яныгызга кайтмыйча каламы соң ул?" "Рәхмәт. 1000 мәртәбә рәхмәт сезгә", дидем мин ичимнән. "Бик дөрес әйтәсез, абый җаным. Миңа, минем яныма кайтмый кала аламы соң ул?" Сүзнең көче искиткеч зур икән. Майор әнә шулай дип әйткәч, шомлы шик кайчан гына ничек кенә күңелемдә кыймылдый башламасын, мин үз-үземә, "Юк, кайтырга тиеш, кайтачак", дия идем, ниндидер бер юләр ышану белән. Һәм ул кайтты. Сугыш бетеп 1 ел узгач кайтты ул минем кара егетем, минем Бәхетгәрәем. Олыгайган, чигә чәчләре агарган, ике каш арасына тирән сызык яткан, әмма кичкенә күзләре һаман элеккечә җылы бөрки. Шундый ук гади, шундый ук табигый ул. Мин бит аны юнәп белергә дә өлгерми калган идем. 4 елдан соң каршыма килеп баскач, ышанасызмы? Искиткеч үз, якын, кадерле булып күренде ул миңа. Зөһрә ханым тынды. Тирән дулкынлануын яшәргә теләпме, елмаймакчы булды, ләкин елмаю чыкмады. Башын чайкады да күзләрен йомды. Кичерегез дияргә өлгермәде. Озын кирпек очларыннан инҗе бер тегедә 2 яшь тамчысы ак йөзендә туктала, акрын гына тәгәрәп төште. Мин үнсез идем, мин бер сүз дәшәргә җөрьәт итмәдем һәм кирәкми дә иде ул. Хәзерге минутның таләбе бу. Тимик, кеше шундый газаплар бәрабәренә алган бәхетен үзе генә беткәнче кичерсен. Әнә шулай тәмамланды Зөһрә ханымның хикәясе. Сөйләр алдыннан ул миңа бик борчылып, "Ах, аңласагыз иде сез", дип әйткән иде. Аңладым шикелле мин аны. Һәр хәлдә миңа бик күптән билгеле булган бер хакыйкатьне раслады ул. Мәхәббәтсез яшәү, бәхетсезлек. Ләкин мәхәббәт йөрәк эше. Бер нинди исәп-хисап, мәҗбүрият, көчләү, ялыну, ялвару белән тудырып булмый аны. Туса ул чәчәк берсе ачылгандай бары үзеннән үзе һәм үз вакыты белән генә туала. Зөһрә ханымның бәхете ул шуны вакытында сизә белгән, аңлый белгән һәм гомерлек үкенештән, бәлкем зур бәхетсезлектән котылып кала алган. 3 көннән соң мин аны шәһәр вокзалыннан узатып калдым. Халык күп иде, шау-шу күп иде.
Барысы да, китүчеләр дә, озатучылар да ял итүче халык. Дөнья кайгысы юк, шатлык та уен көлке, кәрзин җимешләр, бәйләм чәчәкләр. Зөһрә ханымның да кулында кушкыл кызыл һәм аппак чәчәкләр бәйләме. Соңгы минутлар. Бирегә төшкәндә генә безнең арада моңарчы сөйләшкәннәрнең дәвамы буларак тагын сүз кузгалган иде. Хәзер исә Зөһрә ханым дулкынланып соңгы сүзләрен әйтеп бетерергә ашыга. Сезнең йөрәгегездә миңа карата нинди хис уянганын сиздем мин. Әмма сез аны телдән әйтмичә яхшы иттегез. Рәхмәт моның өчен. Күрдегез инде, мин үземнең мәхәббәтемә яратмау аша килдем. Икенче төрле әйткәндә, иң элек ярата алмауның нәрсә икәнен татыдым. Аннан инде мәхәббәтемне таптым. Шуңа күрә ул миңа бик кадерле. Күз алмасыдай саклыйм мин аны. Минем әйтер сүзем юк иде, тик булай гына сорап куйдым. Зөһрә ханым, әйтегез әле. Сезнеңчә нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәтме? Мәхәббәт яраткан кешеңне бәхетле итү ул. Зөһрә ханым моны һич уйлап тормастан әйтте. Мәхәббәткә бәлкем 1000 төрле җавап бардыр, әмма бу аның җавабы, аның иманы иде. Ниһаять, поезд кузгалыр вакыт җитте. Зөһрә ханым миңа кулын сузды. Мин түбәнчелек белән иелеп, аның кулын үптем. Соңра күтәрелеп күзләренә карадым. Күзләре аның озын кыңгыр кирфекләр күләгәсеннән караган зәңгәр күзләре соңгы мәртәбә миңа кичерегез диде. Поезд китте. Мәңге яшел җирнең кояшын, диңгез дымын, чәчәкләрен, шат кешеләрен алып китте. Миңа татлы газап, гомергә онытылмас әче сагышлы гүзәл хатирә калдырып китте. Вокзал мәйданына чыккач мин нишләргә, кая барырга дип шактый уйланып тордым. Аннан җәяүләп кенә шәһәргә таба киттем. Минем бернинди планым да, максатым да юк иде. Бара-бара шәһәрне узып, диңгез буендагы паркка җиткәч, аякларыма ярып дигәндәй, яр башындагы бер кичкенә кафега кердем. Ачык террасаның читендәге буш өстәлләрнең берсенә барып утырдым. Түбәндә киерелә биреп, очсыз-кырыйсыз диңгез җәелеп ята. Бу кичке сәгатьтә нинди тыныч һәм нинди юаш ул. Әйтерсең бер кайчанда аның котырып чайкалган, үкереп улаган чагы булмаган. Кемне алдыйсың син, диңгез? Кояш яңа гына байган иде. Күтәрелеп карасам, агарынып калган күк йөзендә кай арададыр калкып өлгергән Зөһрә йолдыз тын гына балкып тора. Нәкъ каршымда юанычым минем. Язмыш менә тагын мине шул ук дулкын санаториена китерде. Бер ел безнең хыялыбыз алдында нинди кыска, нинди көчсез ул. Бүтүнесе күз алдыма килде дә басты. Суынмаган эзләр, әйе, суынмаган эзләр. Шул эзләр әнә диңгезгә дә алып төшә. Шул ук эзләр әлеге тау башындагы карт имән төбенә дә алып менә. Юкка гына мин вакыт һәр нәрсәдән шифалы дәва, үтәр, басылыр, онытылыр дип үземне юатып маташканмын икән. Менә барысы да яңадан терелде. Мин аны оныта алмыйм. Мин аның үзен дә, тавышын да оныта алмыйм. Күптән сагынып көткән көй булып очрады ул миңа. Очрады. Шушы тын юлларны минем белән бергә таптады. Көлде, җырлады. Гыйбрәтле үткәнен сөйләде. Аннары вакыты җиткәч, ак кызыл чәчәкләр бәйләмен күкрәгенә кысып, миңа кулын изәп, китте дә барды. Үз дөньясына,
үз тормышына, үз бәхетенә, гомергә, мәңгегә. Инде юк ул минем өчен. Әмма әйтегезче, дуслар, йөрәккә төшкән көйне тиз генә, ансат кына онытып буламы соң? Илтүзәр Мөхәммәтгалиев укыды.